Туган җир, туган авыл. Йөрәкләргә нинди якын һәм кадерле бу сүзләр. Монда безнең һәрберебезнең газиз туган йорты, нигезебез урнашкан. Сокланып туймаслык алма бакчасы, челтерәп ага торган йөгерек чишмә буйлары, җитән камыш белән капланган сазлыклы болыннары, балыклы күлләре, куе әрәмәләре белән уратылган елга үзәннәре, кырлары, басулары, намаз елгалары күңелгә рәхәтлек биреп, туган туфракка мәхәббәт тәрбияли. Кая гына барсак та, нинди генә матур урыннарны күреп соклансак та, туган авылымның гүзәллеген берни дә алыштыра алмый. Аның һәр сукмагы, һәр агачы, аның барча кешеләре күңелгә якын, газиз, тәпиләп киткән, беренче тапкыр әттә, әннә дип әйтергә өйрәнгән вакыттан ук күңел түренә туган телебез аша кереп утырган кадерле урыннар. Җырларда җырланган Арча районында иң күркәм авылларның берсе булган Наласа безнең туган авылыбыз. Бүгенем син минем, үткәнем син. Киләчәккә барыр юлым син. Аяк терәп басар җирем дә син, сусавымны басар суым син. Балкып янар кояшым син, күгемдәге йолдыз аем син. Тәүге аваз салган бишегем син, алсуланып атар таңым син. Кайгым да син минем, шатлыгым да, күзләремнең якты нуры син. Хисләремнең кайнар чишмәсе син, җырлап туя алмас җырым син. Тарих барлый бүген үткәннәрне. Без ачмасак аны, кем ачар? Наласада бүген олы бәйрәм, авылыма бүген 5 гасыр. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, кадерле кунаклар. Без тарихта эзлебез дигән әдәби музыкаль кичәне башлыйбыз. Без бүген данлы үткәнебезне, күңелебезгә уелып калган мөхтәрәм авылдашларыбызны, якыннарыбызны искә алырга җыелдык. 500 еллык тарихы булган авылым гыйбрәт, үрнәк алырлык вакыйгаларга бик бай. Шулай да сүзебезне ерак гасырларга барып тоташкан авылыбыз тарихыннан башлыйк әле. Наласаның килеп чыгышы, атамасы, аның тарихы турында авылдашыбыз Әхәт Гыйльметдиновның тарихи чыганакларга, ерак бабасының истәлекләренә таянып язган язмасы күптән түгел генә Арча хәбәрләре газетасында басылды. Без сезнең белән барыбыз да аны бик яратып укып чыктык. Ә бүген исә күренекле галимнәребез Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел һәм әдәбият институты баш гыйльми хезмәткәре, филология фәннәре докторы Марсель Әхмәтҗанов һәм Татарстан Фәннәр Академиясенең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының өлкән фәнни хезмәткәре Рәшит Галләм бездә кунакта. Алар безгә тагын да тулырак мәгълүмат бирерләр дип ышанабыз. Хөрмәтле кунакларыбыз, сезне сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез, хөрмәтле галимнәребез, сәхнәбез түренә. Мөхтәрәм авылдашлар, алкышлар астында безнең авылыбыз тарихын инде күптәннән өйрәнеп килгән галимнәребезне сәхнәгә чакырыйк әле, әйдәгез. Инде беренче эш итеп сорауны минем Марсель абыйга бирәсе килә. Марсель абый, әйдәгез, әкренләп кенә, җайлап кына. Безнең баскычлар текә инде. Ярдәм кирәк булса, әйдәгез, менә беренче эш итеп, әйе, микрофонга килсәгез иде. Беренче эш итеп, менә безнең бит шундый әйберләр бар, атамалар. Атамалар инде, бик күп атамалар инде кабатланып киләләр. Мәсәлән, Балтач дигәне бар, ул Балтач районы бар. Балык Бистәсе районында Балтач дигән авыл бар. Ә менә Наласа дигәне, әлбәттә, Наласа дигәне минем ишеткәнем юк, һәрхәлдә берәүнең дә ишеткәне юктыр. Менә безнең Наласа атамасы каян килеп чыкты икән? Аның тамырлары кая барып тоташа икән? Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле якташлар! Сезне бүгенге авылыбызның, Наласа авылының истәлекле датасы белән, ул вакыйгаларны билгеләп үтү белән котлыйм һәм бу эшкә минем дә шатлыгым бар. Димәк, халык үзенең узганын барлый, узганына хөрмәте бар дигән сүз. Наласа авылының исеме килеп чыгуга караганда, анда чынлап та ул бердәнбер кабатланмый торган, ләкин безнең татар исемнәре атамаларында бер кызыклы күренеш бар. Озак дәверләр дәвамында исемнәрдә кайбер авазлар, кайбер хәрефләр төшеп калып, теге сүзләрдә инде шуннан исем кыскара һәм кеше аңламаслык хәлгә килә башлый. Мәсәлән, Зиннәтул Яшел Үзән районындагы Чүрчиле дигән авылның исеме генә. Чүрчиле дигән авылда бер нәрсә дә аңлап булмый. Нәрсә соң ул Чүрчиле? Менә хәзер моны тикшерә башлагач, бу авылның борынгы формасы, авылның исеменең борынгы формасы Чирүче иле булып чыкты. Менә Наласа авылының тарихында да шундыйрак аналогия уздырырга мөмкин, ягъни охшашлык. Наласа авылында монда моңа төбендә ничектер ошап тора инде, Яңа Сала дигән авыл булган булырга тиеш бу. Яңа Сала дан шулай кыскарып, теге сүзләрнең авазлар сикерешеп, Яңа Наласа формасына калган дип мин бу сүз нигә бу версиягә ышанам, ну шушыны тәкъдим итәм инде. Менә сез кабул итәсезме, юктырмы, бу фикер белән яшим мин. Инде хәзер менә авылның борынгы тарихларына килгәндә, монда инде авылда мин бер кызыклы чыганак тапкан идем. Ул чыганак 1929 елны Сәид Вахид дигән атаклы археограф тарафыннан Минзәлә районындагы Чураш авылыннан табылган. Ул Чураш авылында табылган кулъязмада мондый кызыклы хәбәр китерелә. Казанны 1552 елны саклаган вакытта Казан алыныр алдыннан Чура батыр берничә үзенең кешеләре, солдатлар, хезмәткәр, сугышчылары белән бу чолганыштан бәреп чыгып, монда кыш кышка болар килеп утырганнар Налас авылында һәм монда кышлаганнар да. Шуннан соң болар кышлап икенче елны, ягъни 53 елны була инде, болар киткәннәр Минзәлә ягына һәм анда барып тагы Чураш дигән авылда урнашып калганнар һәм аларның нәселләре шунда калган. Аларның анда шәҗәрәләре дә бар, ул шәҗәрәләр матбугатка чыгарылды. Минем хезмәтемдә бар инде ул. Шуннан соң боларның бер тармагы тагы да китә. Хәзерге Урал буйларына, Башкортстан ягына бер тармагы китә. Хәзерге Буа ягындагы 40 Садак дигән авылга. Бу 40 Садак дигән авылда Чура батыр нәселләренең туганнары яшәгән. Алар заманында шушы 40 Садактан тау якларында урнашып, теге Зиннәт Яшел Үзән районындагы Кара Хуҗа һәм анда бар Җәке дигән авыллар тирәсендә урнашып, аларның нәселләре шунда калган. Бу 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 нәсел килә Караби нәселеннән. Аның анда шәҗәрәдә дә бар, бу түбән Кара Хуҗа авылындагы шәҗәрәдә әйтелә. Шәҗәрәдә иң башта Кара Хуҗа, аның улы Кара Караби, аның улы аннан соң Чураби, аның Чурабиның улы Чура батыр дигән. Димәк, шушы Чураби батыр бу тарихи хронология куеп караганда, монда бер төрле дә каршылык юк. Исемнәр туры килә. Ягъни инде бу кара хуҗалар, кара биләр үзе 15 гасыр башларында яшәгән кешеләр. Аның монда кара би, аннан соң аларның нәселләре шушы як Казанда булып, аларның бер монда Гали Галибек дигән бер туганнары булып Казанда, Галибекнең соңыннан Олуг Мөхәммәд килгәч, аны куып чыгара. Галибекнең нәселләре китә Нократ ягына. Алар Нократ ягына китсәләр дә, аларның нәселләре бу якларда калганнар. Шуңа күрә Наласа авылының бер өлеш халкын нократлар дип атау бер дә юкка түгел һәм тарихи нигезләнгән. Алар монда инде күптән яшәгәннәр. Наласа авылының монда Һарун Вәлиевич Юсупов дигән безнең күренекле тарихчыбыз, эпиграфик, ягъни кабер ташлары эшләүче, өйрәнүче остазыбызның эшләрендә монда Казан ханлыгы дәверенең эпиграфик истәлекләр булганлыгы языла. Димәк, бу инде бу авылның 500 еллыгы, артыгы белән 500 еллыгы бар. Менә сезгә борынгы чыганаклар шуны күрсәтәләр. Ну, сорауларыгыз булса, мөмкин инде айтар. Налас авылы инде бик кызыклы авыл, аның тарихы да бар, анда бик күп күренекле кешеләр чыккан, кайбер нәрсәләрне аны сөйләргә булыр иде, ләкин куелган сорауга гына җавап бирергә тырыштым. Әлбәттә, бик зур рәхмәт, Марсель әфәнде. Минем сезгә бик зур рәхмәт, сәхнәдә калырсыз инде. Әлбәттә. Менә минем бу хезмәтемдә шушы Чура батырның Наласага килеп утыру турында менә бу китапта һәм аның Минзәлә ягына китү турында Сәет Вахидинең үз вакытында гарәп хәрефләрен язган хезмәтеннән, мәкаләсеннән китергән материаллар бар. Мин бу язган китапларымны авылның китапханәсенә дип бүләк итәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер икенче сүзебезне Рәшит әфәндегә бирсәк иде. Рәшит абый, менә әле сез, без ишеттек, сез әле ераклардан, ерак сәфәрләрдән, Уфа якларыннан кайткансыз икән, әле кичә генә кайтып төште диделәр. Менә бу якларда сез нишләп йөрдегез, нинди яңалыклар бар икән, безгә файдалы дип әйтик инде, Наласа тарихына 500 еллыкка. 25 октябрьдән 6 ноябрьгә, менә бүген иртә белән кайтып кына төштем әле мин Уфадан. Баруымның максаты Уфада, анда Үзәк дәүләт архивы бар. Анда мөфтият архивы. Менә шушы элек бит инде бөтен дини эшләргә бәйле документлар шул мөфтият архивында туплана барган. Хәзер аны биргәннәр Башкорт дәүләт республикасының үзәк архивына. Менә шунда хәзер мөфтият гасырлар буена тупланып килгән документлар, шул исәптән Наласа авылына караганына, караганда шул Уфада. Монда нинди документлар саклана? Димәк, метрика кенәгәләре 1830 еллардан алып 1860 елларга кадәр. Нәрсә ул метрика кенәгәсе? Менә электә муллалар инде өстән кушу буенча, аңа күпмедер аларга хак та түләнгән аның өчен, авылда туган, вафат булган, язылышкан кешеләрне елның елында теркәп барганнар. Монда ике мәхәллә булган Наласада. Һәм шулай итеп аларны аерым-аерым ике мәхәлләне дә менә шушы бөтен елның елында туплап теркәп барганнар. Алар гарәп шрифтында язылганнар. Һәм мин 3 елныкын алып кайттым. Димәк, аларны цифровой форматта алып кайттым. Инде 1831 елгы иң иртәнгесе, 1841 елгысын һәм 1848 елгы. Алар әлбәттә сезнең фондка да килеп эләгерләр. Әгәр дә максат куйсак, бөтен 30-40 елга да алып кайта алабыз. Уфадан бөтен документларны да алып кайта алабыз, Наласага кагылышлы. Һәм инде башка фондларда, менә шушы И-295 дигән фондта, менә Наласа авылының руханилары, мәчетләренә кагылышлы төрле характердагы документлар тупланган. Алар нигездә 9-нчы, 3-нче, 4-нче тасвирламаларда каралды инде. Менә нитү өчен, күз алдына китерү өчен кайберләрен укып китәм инде, мәсәлән. Мәсәлән, 8-нче тасвирлама, 916 эш. Дело о постройке мечети в деревне Наласах Казанского уезда 1897 ел. Димәк, моннан күз алдына китерергә була инде, сезнең авылның мәчете, димәк, революция кадәр кайдыр менә шу 1897 елларда төзелгән. Дөрес, мин аны әле теге җентекләп укып чыкмадым, чөнки минем максатым материалны тизрәк теге электрон вариантын булдырып, күбрәк документ алып кайту иде. Аларны инде электрон вариантта компьютер аша өйрәнергә була инде. Гомумән, Наласа авылының тарихы бик бай бит аның. Менә мин шуңа шаккаттым. Мин һәрвакыт Уфага барганда китап кибетләрендә булам. Арча тарихы белән дә, менә хәзер Арча тарихы да языла. Арча тарихы буенча да документлар эзләдем. Яңа гыйльми мәгълүмат эзләдем. Нәрсә белән шөгыльләнә башкорт галимнәре? Аларның китапларын алдым. Аларның китап дигән үзәк китап ниләре бар, кибетләре бар. Башкортстанда чыккан китапларның күбесе шунда сатыла. Кердек шунда, акрын гына музыка уйнап тора. Бер хатын башкортча җырлый, башкорт телендә. Баласагым гөрләп үтте, Налаха кырларында. Һагынуларым Һагышларым был моңлы йырларымда дип җырлап ята башкортча. Хәтта Наласа авылы көен башкортлар да бик яратып җырлыйлар. Әле мин анда шулкадәр документлар күп, мин өченче, дүртенче тасвирламаларны карамадым, карадым. Ә анда 15 тасвирлама, ну бер дүртсен, бишесен карадым, ике атнада эчендә инде. Әле башка тасвирламалар карасаң, аларда нәрсәләр ята икән тагы. Физик мөмкинлегем җитмәде. Ике атнада да менә шуны карап, анда меңнәрчә эшләр узды минем кулдан. Казан өязенең нинди генә авыллары кулдан узмады минем. Мин үзем чыгышым белән Пошалым авылыннан, үзебезнең авылда узды минем, аларны да теркәп куйдым инде. Бөтен Арча ягының бөтен авыллары буенча шундый характердагы документлар анда саклана. Гомумән алганда, бу документлар карыйлар 18-нче, 19 гасырга карыйлар. Ә иртәрәнгерәк чор буенча, кызганычка каршы, чыганаклар азрак. Казан ханлыгы алынганнан соң бит инде татар документлары юк ителгән озак еллар инде, әле 30 нчы елларда да алар юк ителгән, хәтта гарәп язулы язмаларны өйдә өйләрдә дә сакланырга, сакларга ярамаган ул вакытны, шундый заманаларда булган. Шулай итеп, Казан ханлыгыннан чыганаклар бик аз. Хәтта рус чорыннан, менә Казанны алганнан соң, 17-нче, 18-нче, 16-нчы, 17-нче йөзләр буенча да аз алар. Менә билгеле чыганаклардан әле ул беркая басылып чыкмаган ул Наласа авылының тарихы переписной кенәгәсе бар миндә. 1678 ел ул. Менә бу әлегә табылган иң борынгы язма чыганак сезнең авылыгызга кагылган. Ул саклана Мәскәүдә сирәк документлар архивында Российский государственный архив древних актов дип языла. Ул теге борынгы чиркәү язу диләр инде, полустав белән язылган. Аны укыр өчен әзерлек кирәк инде. Ну, хәзерге язуга күчердем инде мин аны. Анда бөтен Арча дорогасында ул вакытны дорогалап, юллап йөргән авыллар. Менә шушы бөтен Арча ягының күп авыллары бар анда. Менә минем кулда шул Наласа өлеше. Аннан күренгәнчә, 1678 елда Нәрсә, авыл ике, ике авыл, ике Наласа теркәлгән. Аның берсе атала Наласа дип, икенчесе деревня Наласа же живут себе усадом дип әйтелгән. Димәк, живут себе усадом дигәч, сүз нәрсәгә этәрә? Димәк, бу икенчесе яңарак авыл. Бәлки беренчесеннән аерылып чыккандыр. Димәк, башка чыгып утырган авыл шикелле аңлашыла. Живут себе усадом. Беренчесендә 38 йорт күзәтелә. Икенчесендә 16 йорт күзәтелә. Менә бу кыскача гына информация. Мин уйлыйм, бу авылның әлегә табылган иң борынгы, авылга кагылышлы иң борынгы чыганак буларак, без аны китапта да, Алла бирса, урнаштырырбыз дип уйлыйм. Эш дәвам итә. Яңадан-яңа кызыклы чыганаклар табыла. Мин менә метрик кенәгәләрне әйттем. Аның борынгылары Уфада саклана, 1860 нчы еллардан 1917 20 елларга кадәр Казанда саклана. Елның елында мин Казан да сакланган карап чыктым, бер ике-өч кенә ел юк. Бөтен елларда бар. Менә шушы документларны кайтарсак, һәр кеше үзенең рәхәтләндереп үзенең шәҗәрәсен аерым-аерым да төзи ала. Әйтик, бер анда менә 1830 нчы еллардан алып 1917 нче елларга кадәр авылның муллалары бик пөхтә итеп теркәп барганнар. Авылда туган кешеләрне, вафат булган кешеләрне, язылышкан кешеләрне. Иң кызыгы шул, шул тагы. Ул менә ачыкланганча, шуңа үзем дә гаҗәпләндем, тамгалар тулы анда. Төрки тамгалар тулы. Элек бит татарлар кул куймаганнар, ә тамга салганнар. Без шундый гыйбарә бар бит, тамгаңны салдыңмы дип. Чөнки һәр кешенең нәсел тамгасы булган элек. Менә шул тамгалар шул метрик кенәгәләрендә сакланган. Менә Марсель абый әйтер, менә шушы Мин сорар идем, тамгаң нинди дип. Һәм менә шул тамгага карап, әллә кайлардагы тарихны тагы да нәсел тарихын да бик озынайтып булыр иде. Хәтта кайсы кабиләдән килеп чыгуына кадәр әйтеп булыр иде кешенең. Менә бу метрик кенәгәсендә ул тамгалар, мин үзем дә гаҗәпләндем, анда төрле-төрле сәнәк тамгалар, казаяк тамгалар, әвернә тамгалар анда тулып ята. Менә аларны өйрәнү әле ниндидер яңадыр безне ачышларга, бәлки сезнең авылыгызга кагылышлы этәрер. Бәлки әле менә шушы теге Вятка ягыннан күченеп килүчеләрнең ничектер Арча кенәзләренә бәйлелеген шәҗәрәләр аркылы өйрәнеп булыр. Кыскасы, эш бара, эш дәвам итә. Менә мин җәмгысе Уфадан менә шушы метрик кенәгәләре белән хәзер унбишләп документ кайтты. Меңнәрчә документлар кулдан узды. Кайберләрен алып бетереп өлгереп булмады физик мөмкинлекләр, менә теркәп куйдым инде мин аны. Һәм плюс метрик кенәгәләре. Карыйсы бер 6-7 тасвирлануын карап, аннан да нәрсәләр чыгарга мөмкин әле. Шулай итеп, Уфада да сезнең авыл тарихы буенча бик күп документлар бар. Менә шушы ноябрь азагында, декабрьдә Алла бирсә, җыенам инде Мәскәүгә. Карап куйган документларым бар, аларны менә мәсәлән 17 гасыр ахыры, 18-гә караган ревизия материалларын алып кайтырга исәп бар. 1704-5 елгы ревизия бар. 1720 елгы ревизия бар авылыгызның. 1760 елгы ревизия бар. Анда инде ул налог китаплары, анда менә авылның бөтен ир-атлары, хатын-кызлары, аларның яшьләре барысы да теркәлеп барган. Документлар бар. Бигрәк тә менә шушы 17 гасырның ахырыннан башлап, 18-дә, 19-да алар бик күп. Алар теге яки формада, иң кызыклылары шул китапта да урын алыр дигән өметтә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Озак сөйләмәм. Бик зур рәхмәт. Һәм инде авылыбызның тарих томына артында калган ерак сәхифәләрен барлауда ярдәм иткән галимнәребезгә рәхмәт әйтү өчен авылдашыбыз Арча үзәк хастаханәсе табибы Фаттахов Назим Габделнафик улын сәхнәгә чакырабыз. Хөрмәтле авылдашлар, килгән кунаклар, сезне шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлап китәм. И шушы килгән галимнәргә безнең авылыбызның тарихын үзләштерүдә күрсәткән ярдәмнәре өчен бик зур рәхмәт аларга. И киләчәктә дә яңа-яңа ачышларга юл алуларын теләп калабыз. И аларга кечкенә генә бүләкләребезне тапшырып китәбез. Бик зур рәхмәт хөрмәтле галимнәребезгә. Бүләкләре өчен, барысы-барысы өчен дә. Революциягә кадәр Наласа ике мәхәлләле, 375 капкалы зур авыл булган. Крестьяннарның тормышы бик авыр булган. Әвенне сугып 50-60 пот икмәк керсә, түбәсе күккә тигән аның. Ә һәр өйдә ким дигәндә 6-7 кашык. Бүләк алсаң, җитәр, җитмәс. Бүтән килер җир юк. Ашарыңа табып, тартып-сузып җиткерер идең дә, чәчүлеккә кем бирер дә, бурычыңны ни белән кайтарырсың? Халыкның торган урыны да берничә терәүле, яртылаш җиргә иңгән һәм дә салам бөркәнгән карындык тәрәзәле өйләрдән гыйбарәт. Җир идәндә таш чүлмәк тә агач кәнди. Киндер күлмәк, алача ыштан, тузган оек өстендә ямаулы чабата, болар авыл кешесенең кигән киеме. Ә корылык килгән елларда крестьянга бигрәк тә авыр булган. 1917 елгы революциядән соң Наласа яңа язмышы язылган яңа чорга керә һәм каршылыклар аша үзенә юл яра. Яңа хакимиятнең икмәкне тартып алуына ризасызлык белдереп, 1918 елда Татарстан тарихына сәнәкчеләр фетнәсе дип кереп калган күренеш Наласа авылында читләтеп узмый. Бу хәрәкәтне бездә авыл старостасы Миңлебаев Гайфулла оештыра. Фронтка алынмаган карт агайлар, сәнәкләр, көрәкләр, чабагачлар белән коралланып, Арчага юл тоталар. Фетнә турында хәбәрдар большевиклар Арчаның як-ягына пулеметлар урнаштыралар. Ату тавышларын ишеткәч, халык куркып таралыша. Безнең авылда туган күренекле эшче революционер Миңнулла Вахитов һәм аның кебек ялкынлы көрәшчеләр яңа тормышка юл сала. 1921 елны елгы ачлык безнең авылга да кара афәт булып ябырыла. Бик күп авылдашларыбыз шаһит китәләр. Шул ачы тәҗрибә наласыларны ындыр артында икенче икмәк, бәрәңге игәргә дә өйрәтә. 20 еллар азагында, 30 еллар башында колхоз, трактор дигән сүзләр ешрак ишетелә башлый. Наласада колхоз 1930 елның декабрь аенда оеша. Бөтен гомерен яңалыкны үстерүгә багышлаган Мифтахов Ибраһим ага истәлекләр Мифтахов Ибраһим ага истәлекләреннән күренгәнчә, колхоз төзү каршылыклар аша барган. Чөнки игенченең иле көне уртак, әмма җире суы, йорты каралтысы, сабан сукасы, аты, мал туары фәкать үзенеке генә. Шунлыктан да ул корама юрганын хәтерләткән ызанлы җиреннән аерылуны авыр кичергән. Атын, арбасын колхозга тапшыру аңарга бик авыр булган. Күмәк хуҗалыкка беренчеләрдән булып Мифтахов Фәттах, Сабирҗанов Хәким, Хәлиуллина Бикә, Гарифуллина Җиһан, Хәйретдинова Маһиәсма, Сәйфетдинова Хәдичә, Йосыпова Маһри, барысы 11 хуҗалык берләшә. Артельгә Сталин исемендәге колхоз дигән исем бирәләр. Сабирҗанов Хәким аның беренче председателе була, ә Мифтахов Фәттах хисапчы вазыйфасын үти. 1931 елның язына колхоз инде 75 хуҗалыкны берләштерсә, инде 1934 ел ахырында Наласадагы 300 хуҗалыкның һәркайсы үзенең киләчәк язмышын колхоз белән бәйли. Ни күрсәк тә, бергә күрербез, диләр алар. Ниләр генә кичермәгән бу елларда Наласа халкы. Баштарак барлык авыл хуҗалыгы эшләре атлар һәм кул көче белән башкарыла. Колхозларны авыл хуҗалыгы машиналары белән тәэмин итү өчен Совет хөкүмәте машина-трактор станцияләре оештыра. 1931 елның язында каз үләне баскан урамда тешле-тешле киртләч эзләр калдырып Фордзон тракторы уза. Беренче тракторны каршы алуга зур тантана әйләнә. Барлык авыл халкы һәм укытучы Каюм Гыйниятуллин җитәкчелегендә мәктәп балалары кызыл флаглар белән быргы кычкыртып, барабаннар кагып каршы ала беренче тракторны. Аның руле артында утырган Мифтахов Ибраһим абыйны. Ибраһим абый колхоз өчен, күмәк эш өчен көчен дә, сәләтен дә кызганмый. 1939 елда аны колхозда беренчеләрдән булып, хезмәттәге батырлык өчен медале белән бүләклиләр. Шул ук елларда халык мәгарифен үстерүдә Халык мәгарифе үстерүдәге казанышлары өчен Наласа җидееллык мәктәбе директоры Әхмәдуллин Хәким Әхмәдулла улы Татарстан укытучылары арасында иң беренчеләрдән Ленин ордены белән бүләкләнә. Беренче тракторларны иярләүче Ибраһим абый, Закиров Нәфикъ, Әхмәтҗанов Гарәфи, Хөснетдинов Исхак, Хәлиуллин Шәймулла, Шәмсетдинова Маһинур, Шаһиев Барый һәм башкалар басуда буразналар сызып кына калмыйлар, алар коллектив хезмәтенә күнегеп килүче игенче күңелендә тирән эз калдыралар, авыл кешесендә белемгә, техникага мәхәббәт уяталар. Ә тонна ярым йөк күтәрелешле беренче полуторканың, автомашинаның колхозга кайтуын наласалылар онытырмы? Аны 1937 елда Сәгъдиев Сәлах алып кайта. Аңа төялеп, урам әйләнгәнне хәтерләүчеләрнең хәзер күпмесе исәндер. Мәгәр шунысы хак, ул тантана йөрәкләрне җилкендерә, күңелләргә канат куя. 1934 елда Кәче авылыннан сатып алынган 12 баш бозау товарлыклы сөтчелек фермасының нигезен тәшкил итә. Малкайларны башта Нәҗметдинов Галәү карый, ә соңрак инде алар Яруллина Разыя кулына күчә. Әмма шатлык белән янәшә кайгысы да иярми калмый. Тырыш, үз хезмәтләренә таянып, мул тормыш алып баруга ирешкән крестьян гаиләләрен эзәрлекләү башлана. Мондый репрессиягә Наласа авылы кешеләре дә дучар ителә. Авылыбызда таза тормыш алып барган Күмәч кушаматлы бер туган Сәмигулла, Рәхим, Сабирҗан Шәфигуллиннар һәм туган тиешлеләре Минатдин Шәйхетдинов, алардан тыш Гайфулла Гатауллин һәм Гайфулла Миндубаев совет властена аяк чалучылар дип 1930 елда кулга алыналар. Болар арасында Минатдин Шәйхетдинов кына таза тормышчы дип күрсәтелгән, ә башкалар исә урта хәлле крестьяннар. Алга таба Мөхәммәтҗанов Сабир, 1931 елда Шәфигуллин Рәхим, Сөләйманов Галәветдин, Шаһиев Гариф, 1932 елның җәендә Гайсин Хәким кулга алынып, йорт җирләреннән, мөлкәтләреннән мәхрүм ителеп, лагерь сөргеннәргә җибәреләләр. Бүгенге көндә югарыда телгә алынган өч гаилә рәсми рәвештә административ репрессияләр корбаннары дип саналалар. Совет хакимиятенә каршы эшчәнлек алып барган милли оешмалар исеме астында авылыбызның абруйлы имамы, 8нче дистә белән барган Сафа хәзрәт Галиев, хөрмәтле авылдашыбыз Абыстай Ләлә апаның бабасы. Сафа хәзрәтнең Казан университетының татар теле кафедрасында доцент булган улы Мөхәммәд һәм Кәче авылында укытучы булып эшләгән улы Әхмәт, Ләлә апаның әтисе, кулга алына. Сафа хәзрәт 1933 елның мартында Казан төрмәсендә вафат була. Уллары исә соңрак май һәм декабрь айларында азат ителә. Сафа хәзрәт Гариевның Кукмара районы Ядегәр авылы мулласы Хәлил Солтанбәковка тормышка чыккан олы кызы Хәдичә шулай ук 1929 елда ире кулга алынганнан соң йорт-җиреннән, мөлкәтеннән мәхрүм ителә һәм олысына 17 яшь тә тулмаган сигез баласы белән Красноярск краена сөрелә. Бер гаилә өчен күпме хәсрәт! Наласаның арысландай ир-егетләре яуга кузгалды. Илбасарларга каршы көрәшкә авылыбыздан 322 ир-егет һәм бер кыз китте. Һәр гаиләдән ике, өч, дүрт, биш ир-ат фронтка юл алды. Вагыйз, Фәйзрахман, Барый Вилдановлар, Гарипова Суфия апаның җизнәсе һәм туганнары, Рәхимулла, Шәйхелислам, Нурислам Гатиятуллиннар, Хәбибрахманова Рәйхана апалар каршында яшәгән Хәдичә апаның ире һәм туганнары, Минһаҗ, Низам, Барый Гәрәевлар, Гәрәев Илдус, Ринат абыйларның әтиләре һәм туганнары, Исмәгыйль, Нургали, Мансур, Мәхмүт Зариповлар, Ибраһим, Фәттах, Хәким Мифтаховлар, Мифтахов Василның әтисе һәм туганнары, Фәйзрахманов, Фәйзрахман, Хәбибрахман, Хәким Сабирҗановлар, Хәкимов Юлдаш абыйның әтисе һәм Габдрахманов Габдуллаҗан абыйларның туганнары, Хәким, Закир, Нургали, Барый Фәттаховлар, Сибгатуллина Рауза апаның әтисе һәм бер туганнары, Газиз, Мифтах, Гали, Нәфикъ, Барый Фәттаховлар, Фәттахов Габделнәфикъ абыйның әтисе һәм бер туганнары. Һәм башкалар, һәм башкалар. Әмма аларның 127сенә генә әйләнеп кайтырга насыйп була шул. Алар арасында батырлыклары Дан, Кызыл Йолдыз, Кызыл Байрак, икенче дәрәҗә, өченче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы орденнары белән бәяләнгән Хәкимов Малик, Шәйхетдинов Йосыф, Әсәдуллин Гатаулла, Әсәдуллин Мансур, Закиров Рауил, Сабиров Исмәгыйль абыйлар һәм орден дәрәҗәсендә йөргән Батырлык өчен медальләрен чыңлатып кайткан кыю авылдашларыбыз Әскәров Фәттах, Гәрәев Гарәфи, Мифтахов Габделхәким, Мифтахов Ибраһим, Төхфәтуллин Абдулла, Хөсәенов Һади абыйлар сугыш мәхшәрен үз күзләре белән күреп, үз йөрәге аша үткәргән, 1942 нче елдан Мәскәү шәкәр шәһәре күген дошман самолетларыннан саклаучылар сафында хезмәт итеп, 1945 нче елның июнендә җиңүчеләрнең беренче эшелоны белән әйләнеп кайткан Бердәнбер хатын-кыз фронтовик Фәттахова Зәйнәп апа да бар. Хәтердә иң уелып калганы шул. Һәлак булган иптәшләр, үтерелгән картлар һәм сабыйлар, янган өйләр. Өйләр, ди үзенең истәлекләрендә байтак утлы чакрымнар үткән Мифтахов Ибраһим абый. Яшь агачларга кадәр киселгән бакчалар, актарылып ташланган яндырылган басулар. Бу басуларның бер ишесен чәчкәннәр, икенче берләрендә коелган бөртекләр, бөтенләй янып бетәргә өлгермичә, җиргә коелалар. Без аларны көлдән чүпләп ала идек, учтан-учка күчерә-күчерә җилгәрә идек. Сабыйлар һәм икмәк. Әйе, дошман безнең үзебезгә каршы сугышып кына калмады, җиргә, уңдырышлы туфракка каршы да сугышты. Ул безне нәселсез, Дәвамсыз калдырырга теләде, балаларны кырды. Ул безнең җиребезне кысыр итәргә теләде, игенне яндырды. Тамырдан корыту иде аның нияте. Җирне яңгарту, барыннан да элек, җиңү сүзе иде. Икмәк һәм җиңү сүзләре янәшә тора, алар аерылгысыз бәйләнгәннәр. Шуңа күрә дә икмәк дигән изге ризыгыбызның кадерен белергә кирәк. Моны Тугыз бала әтисе сөйли, сугыш газаплары үзе кичергән, яу тынгач, үзе иген иккән ир сөйли. Зур җиңү яулап кайткан ветераннарыбызның күбесе, ни кызганыч, инде мәңгелеккә күчте. Авыр туфраклары җиңел булсын аларның. Хәзерге вакытта Наласа авылында Газиз абый бердәнбер исән-сау ветераныбыз. Газиз абый! Сәхнәгә рәхим итегез! Әйдәгез, хөрмәтле авылдашлар, безнең Бөек Ватан сугышы ветераны Газиз абыйны алкышлар астында сәхнәгә чакырыйк әле. Газиз абый, менә шушы бәйрәм көненнән файдаланып, бирегә җыелган халыкка, менә шушында җыелган, бәйрәмгә җыелган халыкка, бигрәк тә яшьләргә ниләр әйтер идегез? Нинди теләкләрегез бар? Мондагы яшьләргә әйтү сүзләр бик күп. Хәзер армиягә алалар, белмим, барып җитә алалар микән алар, юк микән. Без нигә сугыш башлангач та безне 2 ай ниттеләр. Авылда уйнаттылар. Аннан соң Арчада уйнаттылар. Шуннан безне нигә 43 елны нигә нигә алып киттеләр? Сословирга. Сословирда нигә 10-нчы 43 елны 10 октябрендә барып төштек. Май 44 елны майның 5-сендә сугышка чыгарып җибәрделәр. Мин монда Арча военкоматында үлчәделәр 64 килоем. Сословирда сугышка чыгып киткәндә 44 килоем. Суга сатыныкы бар иде. Менә икебезне ике мәртәбә үлчәделәр чаммыйча. Шунда минем декабрь айларында безне землянка җимерелде, якка. Моннан кычкыртып, Йөкбаш носки, носкилар, бияләйләр җыйдылар, фронтка җибәрәбез дип. Шуны әни кешедән алып, шушында чалбар каешына кыстырып, носки алып бардым миңа, Сослангерга. Шуны азиннан җимерелеп төште бит. Бер кат одеял, бер кат простыня, моның хәтле кар явып китә нидән. Безне шуннан бер 3-4 көн үткәченә бүтән руталарга тараттылар. Хәзер носкины киеп алдым да, киеп ята берием өйдән. Аста матрас та юк бит, чыбыктан үргән ни, маты. Шул матыда миңа хатирендә җибәрделәр, начальник каравыл күреп, күреп торган, носкины алып, уңны-сулны яңаклап мине нигә су ташыттылар төне буе. Шуннан мин авыртып китеп, мине нигә госпитальгә салганнар. Нигә госпитальгә алып барганны да белмим. Зәнәтиягә чыккачына, перекем астында мылтыкка болай итеп таянып торганда, изелә-изелә мин җиттем. Авып киткәнне даже белмим дә инде. Шуннан мине итеп салганнар нигә госпитальгә. Анда бер ай ятып, менә бер дару эчертмәделәр. Минем үпкә кабарып өемә. Марат ылысы бар бит. Шул Марат ылысын чәйнеккә тутырган, шушындый бер юан ак халат кигән кеше мине авызга канат белән шуны тиереп тора. Мин күзне ачып җибәргәндә, шуннан теге урыс тормы, татар тормы, тукта, нитә башлады. Нитеп слава Бог диде, мин күзне ачып җибәргән. Шуннан кружканы якын китереп, кружка белән улай иттереп, мине нитеп авызга нитә башлады. Шуннан озак та тормады бу. Мин күзне ачкачыннан, менә монда ди, су ди, һаман эчтин аны, күпме эчә алсаң да. Ә шуның белән тазардым мин. Өйдә ике ай, бер ай өйдә землянкада яттым. Җиденче ротка күчерделәр безне. Ә шул килеш безне сугышка җибәрделәр. Нигә под музыка менәләр, 4 километр. Аякны титрәп булмый. Шунда нигә состав килгән инде. Хәзер вагонга менүчеләр бик әз, бар да әшкә нитеп бетте. Нигә вагонның бер ягында ике солдат, икенче ягында ике солдат, тоталар да ыргыталар безне, тоталар да ыргыталар нигә? Вагонга. Ике ятарлы нар тегендә. Ярар, ул булды да, шуннан безгә сухой паёк өләштеләр инде. Ике сухари катып беткән. Аннан шушындый ни, пшена дип язган концентрат. Аны салкын суга гына тутырганнар инде. Ашап та булмый. Һә, шуның белән бардык без Белоруссиягә хәтле. Белоруссиягә барып төштек, урман кырыена безне бушаттылар. Бар да мәет шикелле җыгылдык инде без урман кырыенда шунда. Шунда хәзер бер вакыт килә. Менә Американы һаман итәбез. Америка бик күп файда итте ул үзегә. Шуннан шушы брезент каплаган машина ничек дип атала, вездеход. Шуның белән бик каты килә шул машина. Шуннан безнең янга килеп тә туктады. Дигән кабинадан төште, палаткасын ачты. Генерал-майор сразу әйтте, никтек инде генерал-майор здравствуйте дип честь биреп, шулай итеп әйтте. Шуннан сезгә кайсы сушилкадан килдегез ди. Без Сославирдан ди, безнең младший лейтенант нитте инде, доложить итте. Алар ди Советлар Союзында икәү ди, берсе Горховецкий ди, берсе Сославир ди. Менә шуны, шуннан соң безне нигә менә монда населенный пункт ди, шунда сезне каршы алырлар ди, ашатырлар ди. 2 километр гына монда ди. Ул 2 километрны 2 сәгать барды инде. Барып булмый. Инде шуннан безне анда җыртлар юк инде, җир астыннан гына чыгып, 2 метр повар. Повар дип инде, нигә? Шуннан безне берәм-берәм төшерә, аска нигә төшәсе бар. Подвалга. Төшеп булмый подвалга. Ычкына да китә аяк, ычкына да китә буласы. Менә ул шундый макарон жуган. Первый, второйны тезгәннәр өстәлгә генә. Бик каты иттеләр инде. Зинһар итеп сразу ашый күрмәгез ди. А то бөтенегез үлеп бетәсез кырылып ди. Ишек төбендә бер бак баллы чәй. Шуннан менә килгәнемчә шуннан эчәрсез ди. Менә шунда хәзер тыелып булмый бит. Анда ашадык та инде, ашадык. Төне буе авыртып чыктык. Шуннан икенче көнне безне ниттеләр. Аннан менә ди сезгә ди, ни бирәбез ди, паёк ди, сухой паёк ди. Колбасаларны ниләрне итәбез ди, по норма бирәбез ди. Ә ипине күп мал аласыз ди, шуны алыгыз ди. Безнең ипи күтәрер хәлдә юк. Шуннан әзрәк алдык инде. Киттек, җәяү, тагы күпме ничә километр барганбыздыр. Шуннан безне тараттылар ниләргә. Газиз абый, Газиз абый, безнең кичәбез бик озак барасы бар әле, тарихтан гыймә, әле 500 елның 25 елын гына үттек. Газиз абый, чын күңелдән зур рәхмәт, шушылай итеп чакыруыбызны аяк астына салмыйча менгәнегез өчен. Сезнең бу истәлекләрне без Наласа авылының тарих китабына Газиз Сабировның истәлекләре дип махсус урын билгеләп куйдык. Шуларны әйбәтләп языпмы, я булмаса журналистка сөйләпме, әзерләп куярсың әле, яме? Бу бәйрәмгә килүегез өчен олы рәхмәт. Сез әле сугыштан кайтмый калган туганнарыгыз өчен, сугыштан кайтмый калган яшьтәшләрегез, дусларыгыз, авылдашларыгыз өчен дә яшәргә тиеш. Бирешмәгез. Әҗәл килсә, алай булай. Миңа җибәрегез яңа, без алар белән кардәшләр, как-нибудь договоримся. Рәхмәт, Яман Айза. Рәхмәт, Газиз абый. Һәм инде хөрмәтле ветераныбызны Роспотребнадзорның җирле бүлекчәсе идарә җитәкчесе Зәйнуллин Фердинанд Газиз улы тәбрикли. Фердинанд абый монда микән? Махсус бүләген ул үзе аерым тапшырыр инде. Әлбәттә. Ярар, бик зур рәхмәт сезгә, Газиз абый. Рөкыя апа белән Әйдәгез, хөрмәтле авылдашлар, алкышлыйк әле Газиз абыйны. Һәм инде хөрмәтле авылдашларыбызга, инде Газиз абыйның сөйләгәннәренә кушылып, хөрмәтле ветераннарыбызга җырлый сәхнә ветераны Сәлиха Нәҗметдинова. апа. Бик зур рәхмәт сезгә. Ул елларны ничек онытасың? Ил язмышы кылыч йөзендә, ир-егетләр китте яу кырына, алып көче тоеп үзендә. Ирләр китте, кызлар елап калды, шаулап калды иген өлгереп, басу капкасына чаклы озата барды, яше, карты, барсы өзелеп. Ирләр китте, кызлар елап калды, елап калды күпме хатыннар, туйда кигән күлмәкләре калды, күпме бала калды ятимнәр. Ирләре, уллары, туганнары зур батырлыклар күрсәткәндә, тылдагы хатын-кызларыбыз, картлар, балалар үз-үзләрен аямыйча эшләделәр. Аларның батырлыгы сугыш кырында туган батырлыкка тиң. Алар фашист афәтеннән коткарган гаскәрләребезне данлау белән бергә, урак уру нормасы 15-18 сотый булып, аны 25-30 сотыйга җиткереп үтәүче, өйгә кайткач, ашарга да утыра алмыйча, бусаганы атлауга юынмый, нитми егылучы апалар, кызлар, киленнәр. Колхозның сука сукалау, салам эскертләү, икмәк ташу, аны суктыру кебек һәм башка бик күп җаваплы хезмәтләрен үз җилкәсенә алган Хөснетдинов Низами, Шәфигуллин Рәхим, Сафиуллин Әсәд, Шәфигуллин Сафи, Ибраһимов Фассал, Насыйбуллин Сөнгать кебек өлкән яшьтәге агайлар. Көндезен молотилкадан көлтә ташып, төнгә каршы икешәр олау икмәк белән Арчага чыгып киткән, вакытны югалтмау ниятеннән конюшня печәнлегендә йокларга калган Җәләлетдинов Таһир, Шәрипов Гомәр, Латыйпов Равил, Шәйхиев Мәхмүт, Хөснетдинов Васыйл, Вәлиуллин Мөхәммәт, Юнысов Мансур, Шаһиев Фәйзрахман, Җәләлетдинов Гыйләҗетдин кебек вакытыннан элек элек җитдиләнеп киткән 10-13 яшьлек малайлар. Халыкны бер максатка туплап, кайчагында булдыра алмастайны да булдырып чыккан председательләр, бертуган Фәттахов Барый белән Гали, Хәйруллин Фәйзи абыйлар, нык куллы бригадирлар Җәләева Сәлимә, Гайнетдинова Рокыя, Хисмәтуллина Сания, Шәрәфиева Фәсиха, Әскәрова Фатыйма апалар үстергән һәрбер төк дошман йөрәгенә пуля булып кадала. Алар үстергән икмәк Җиңү көнен якынайтырга булыша. Әйе, авылыбызның данлы әби-апалары сугыш чорында искиткеч батырлыклар эшләделәр. 50-60 чакрым ераклыктан җәяү, арба тартып, чәчүлек орлык та ташыдылар, игенен дә кырда калдырмадылар. Фәйзрахманова Сара, Гыйләҗиева Фәрзәнә, Мифтахова Кәримә, Суфия апалар тракторда иярләделәр. Буыннары да ныгып җитмәгән Гыйбадуллина Суфия, Сабирова Ркыя, Галиуллина Җәүһәрия, Шәрәфиева Мөнәвәрә, Зарипова Марзыя һәм башка бик күп апалар урманын да кистеләр. Бик күпләр Арча станциясендә вагон төяү бушатуда, окоп казуда үз өлешләрен керттеләр. Сыер җигеп, җир тырмаладык, чиләк-көянтә белән колхоз терлегенә су ташыдык, урак белән урабыз яки чалгы белән чабабыз, көлтә бәйлибез, суккач, эскерткә иябез. Арчага икмәкне сыер җигеп илттек. Бу юллар хәзер инде мәрхүмә Фәттахова Сәрвәрә апа истәлегеннән. Ә бу юлларның авторы Шәрәфиева Мөнәвәрә апа. Шәмәрдән, Иштуган, Курса станцияләрендә утын төядек. Башта утынны күтәреп урман эченнән алып чыгабыз да рельслар кырыена өябез. Вагон килгәч, төйи башлыйбыз. Вагонның зуррагын дүрт кеше, ә кечерәген ике кеше төйи. Сәгать ярым эчендә вагон төялеп бетәргә тиеш иде. Әйе, тылдагылар дошманны тар-мар итүгә армиягә ярдәм итү өчен үз көчләреннән килгәнен барысын да, хәтта мөмкин булмастаен да эшләделәр. Ә иң авыры, көтү. Исән калганнар кайта, ә аныкы кайтмаячак бит ул. Беркайчан да кайтмаячак, ә ул көтә. Ятса да көтә, торса да көтә. Ишек алдына чыкса, аның белән сөйләшә. Өйгә керсә, аның шәүләсен күрә. Ләгънәт төшсен ул сугышка, тол хатыннар, тол кызлар яше төшсен аңа. Хатыннар ул көтәр өчен, дисез. Әйе, көтә белә хатыннар. Көткәннәрнең өмет учагында көчсезләнә хәтта ялкыннар. Берни киртә түгел көткәннәргә, авыр йөкле кара хатлар да, меңәр чакрым һава катламнары, үлеп гашыйк булган ятлар да, җан сөйгәнен өзелеп көтә хатын. Көтә еллап, көнләп, сәгатьләп, балаларын көтә гомер буе, кием-салым, аш-су җәһәтләп. Көтә белә хатын. Әмма көтү сагыш булып сарыла күзләргә. Иртә төз ташлаулар түгел микән, туры килгән өчен көтәргә? Хатыннар ул көтәр өчен дисез. Әйе, көтә белә хатыннар. Залда эшли дә, көтә дә белгән апаларыбыз утыра. Хәзерге көндә 51 тыл ветераныбызның исән-сау булып, балаларының, оныкларының кадер-хөрмәте хөрмәтендә яшәве безнең өчен зур куаныч. Без сезнең берегезне дә онытмадык. Озакламый Бөек Җиңүнең 65 еллыгында очрашырбыз. Бүген исә бәйрәмебезгә нечкә генә беләкләре белән трактор иярләгән мәрхүм Хәсәнов Харис абыйның бертуган апасы, хәзерге вакытта Казанда яшәүче Хөсәенова Сара апа кайтты. Әйдәгез, алкышлар астында Сара апаны сәхнәгә чакырыйк әле. Рәхим итегез, Сара апа. Әйдәгез. Менә безнең, күрәсез бит, нинди көчле рухлы апаларыбыз бар. Сара апа бит безнең вакытында трактор иярләгән кеше. Сара апа, сезгә шундыйрак сорау инде. Менә кайбер нәзберегрәк ирләргә дә авыр тоелган бу һөнәргә сугыш аркасында алындыгызмы, әллә бу сезнең балачак хыялыгыз идеме? Ул бит сугыш вакыты. Мин үзем авылдан чыгып киттем 39 нчы елны. Мин ул вакытта Украинада идем. Без анда яшәгәндә сугыш башланды, ә безгә 12 сәгать вакыт бирделәр, сезне озатабыз Челябинскига, диеп. Безне апамның иптәше, җизни тиешле кеше, җыеныбызны җыйды. Апа, апаның дүрт баласы, иң кечкенәсе алты айлык, калганнарына иң олысы сигез. Җизни миңа тапшырып аларыңны вагонга төяде. Менә мин сезгә тапшырдым дүрт бала, апагыз, ничек булса да сез Казанга, Үзебезнең туган йортка, туган авылыбызга кайтып, вагоннан төшеп калырга тиеш, диде. Без өч ай кайттык Казанга, товарный поездга безнең вагонны ялгадылар, бер башында күмер, икенче башында семья. Без генә түгел, анда кеше күп. Шуның буенча өч ай. Без бетләп беттек, менә күлмәкләр шундый иде бөтенесе. Өч ай юынмаган. Дүрт бала. Апа, кая безгә бирделәр кәгазь. Бар сезгә 200 грамм ипи, 400 грамм он. Без төшәбез дә шуларны җыеп мин алып кайтам. Менә без шуннан Казанга төшеп калып, Сызрань станциясендә без Казанга кайттык. Мин потому что сугышны күрдем. Лихая станциясендә без сигез сутка яттык. Анда җанган, анда ватылган, анда бала-чага әти-әнине эзләгән, бала-чага баласын эзләгән. Мин бөтенесен дә күрдем. Әчлекне өч ай без өч көн кайткан вакытта безнең моны хәтле дә ипиебез юк иде, без ач кайттык. Шуның өчен авылга кайткачыннан, менә минем теләгем, колхоз әйтте, Давай укырга син кит, тракторист булырсың, дип. Ну, мин үз теләгем белән киттем. Безне Галиәхмәтов Әлми абый укытты. Бер ай укыдык та, безне тракторга утырырга мәҗбүр иттеләр. Сафа абый минем старший тракторист, мин помощник. Әйе, хәзер инде безне тракторга утырттылар да, давай син эшли аласыңмы, беләсеңме, юкмы, син только сука ла, эшлә. Сука ла, чәч, җый, ур, бөтенесен дә. Менә шуннан үз теләгем белән киттем. Эшләдек. Көне-төн эшләдек. Ул вакытта сугышта бөтен кеше ирләр, хатын-кыз җилкәсендә иде. Хатын-кыз җилкәсе белән эшләде. Хатын-кыз бөтенесенә дә риза булды. Югына, барына. Ну, эшләдек. Әйбәт кенә эшләгән. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә, Сара апа. Менә бит, безнең менә трактор иярләгән апаларыбыз басып тора сәхнәбез түрендә. Һәм инде Сара апаны Бердәм Россия партиясенең Арча җирлеге бүлекчәсе җитәкчесе Җәләлетдинов Тәлгать Таһир улы котлый. Әйдәгез, хөрмәтле авылдашлар, тагын бер алкышлыйк әле Сара апабызны. Минем теләгем, тыныч булыгыз, булганына риза булып яшәгез. Ә юклыкны күп күрдек, риза булдык, яшәдек, тормыш бик әйбәт. Яшәгез, пенсияләрегезне алыгыз. Миннән теләк, ил тыныч булсын, сәламәт булыгыз. Мине искә алып. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Сара апа. Рәхмәт, Сара апа. Хөрмәтле тыл ветераннары, сез сугыш вакытында искиткеч зур батырлыклар эшләдегез. Сез башкарган хезмәтне, сез күргән авырлыкларны үлчи торган үлчәү булса икән. Бирешмәдегез, сабыр булдыгыз, илебезгә лаеклы кызлар, уллар үстердегез. Чын күңелдән рәхмәт сезгә. Бүгенге кичәгә килүегез өчен сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Тагын күп еллар сау-сәламәт булып, балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, ак әбиләр, ак бабайлар булып яшәгез. Сезгә булган олы хөрмәтебезне, тирән ихтирамыбызны җыр аша юллыйбыз. Сезнең алда сәхнә ветераныбыз Миңлегөл Әхмәдуллина. Әйтелеп кителгәнчә, сугыш җиле балаларга да килеп кагыла. 10-13 яшьлек малайларга тормыш гаме күчә. Ат җигәргә, дилбегә тотарга көче җиткән ир балалар язгы чәчү вакытында җир сукалау, тырмалау, тубал белән ашлык чәчү эшендә катнашалар. Кечерәк кызлар кырда башак җыялар. Әйе, күпләрнең балалык вакыты дәһшәтле сугыш елларына туры килә. Ватан язмышы дигән олы хис аларның күңеленә әнә шул елларда кереп урнаша. Алар балалык чорларында таякны ат итеп уйный алмый, бәлки чын ат җигеп, колхоз басуында эшлиләр. Атлар азайгач, үгез, сыер җигәләр. 41 нче ел балалары инде чал чәчле, олпат гәүдәле, тормыш күлгән өлкән агалар. Алар бүген залда утыралар. Шулар арасыннан Таһир абый Җәләлетдинов та бар. Әйдәгез, хөрмәтле авылдашлар, Таһир абыйны сәхнәгә чакырыйк әле. Рәхим итегез, Таһир абый. Инде менә шундыйрак сорауны да бирик. Таһир абый, күңелегезгә никадәр генә авыр булса да, гыйбрәтле, авыр балачагыгыз турында безне дә таныштырсагыз икән. Ничегрәк, ниндиерәк авырлыклар, ниндиерәк кыенлыклар дип әйтимме, бәлки, күңелгә уелып калган вакыйгалар бардыр. Рәхим итегез. Мин колхоз оешкан елны туганмын, 31 нче елны. И сугыш башланганда мин 21 июньдә 10 яшь идем. Ул көн бүгенге шикелле күз алдымда тора. Ул котчыккыч сүз булып иреште инде, без аны аңлап та бетермәгәнбез ул вакытта. Авылда үзләре утырып эшләгән атларын, арбаларын җигеп, Арчага ирләр китә башлады. Аны семьялары озата бара, җылаш. Шуннан бик авыр вакыт булды. Ну, тормыш, тормыш, басуда ул икмәк бик әйбәт иде. Искиткеч, әле уборкага төшелмәгән иде. Иң элек печән булды. Кем булдырала, әниләр, әбиләр, бабайлар, менә безнең күршедән Гәрәй абый, Җәләй абый, Ахмәтҗан абый, Гали Гәрәе, Борын Шәйми дип йөртәлеп Шәймиләр, Хәбибрахман абыйлар, без беренче бригадиек, шулар белән борынга төштеләр. Без ун яшьлек малайлар печән таратабыз башак таягы белән. Печән беткәч уборкага төштеләр. Безнең әти ул вакытта фронтка китмәгән иде. Икмәк бик әйбәт булгач, икмәк урырга чыктылар Ильяз абый Юсупов һәм Каримуллин Габдулла Гыясуннар җанындагы өендә. Алар ул лабагрейка ура, әйберне ташламый. Шуның мотобил артына утыргыч куйганнар да, таяк белән җыялар да ташлыйлар артка. Дилбегә тотарга аларга җайсыз, мине өченче атны җигеп, мин атка атланып, шунда җирдем обрык өстендә. Бу минем унынчы яшь инде. Ну, обрык вакытында бүтән елларда да басуга без чыгадыр идек. Нәрсә өчен әниләргә борчак бүлеп бирәләр? Без урак белән күпме җыгалабыз, кул беләнме, аларга шул борчакны йолкырга. Алар лобогрейкалар урган, үзләре урган вакытларда җирне бригадирмы, сыйфат комиссиясе килә дә, аның таягы бар, бер метрлар итеп җиргә ыргыта һәм анда күпме баш калган саный. Анда баш бик әз генә, монда өчәүме, берәүме генә калырга тиеш. Шул булмаса яңадан җирне итәләр. Без шул башакны җыябыз. Әниләр артыннан тырма белән, бер метрлы тырма белән учма артыннан җыябыз. Менә шулай иттереп, кышка укырга кердек. Әти сугышка китте. Авыл калды. Басуның урылмаганы да калды. Басу тулы чүмәлә. Шундый вакыт инде. Ну, андары кыш буе суктылар. Әүвел ул вакытта мәктәп тирәсендә өстен япкан халык шунда кыш буе итеп субагач белән дә теге күсәк белән дә сугалар, алта җиккән нәрсәләр, алта җиккән әйләндерә. Тегендә штифе бар. Анда ясаган молотилка, шул ашлыкны тыгалар. Анда аны көрәк белән җилгә каршы ыргыталар, ишелене оча, ашлыгы кала. Шулай итеп ул язга хәтле барды. Аның бурсык башларында чүмәләләрнең калы пешереп шунда җуалган да булды. Ни өчен? Аны инде тычкан кисеп бетергән язга. Бу чүмәләләрне ул җирләр дальнейшем инде чәчелмәделәр дә. Ну, хатын-кыз кулына, бабайлар кулына калды эш. Без булдырган хәтле эшне ул вакытта мин эшкә бармыйм, миннән булмый, андый бер юк иде. Әйткән, ул үтәлергә тиеш. На армейский порядок. Андый бер юк. Ну, тормыш һаман авырая барды. Ашарга бетте. Аның өстенә әйтми китеп булмый, иң авыр мәсьәлә бар иде. Колхозда бит эшләделәр хезмәт көненә. Аның өстенә хуҗалык түләргә тиеш иде 400 литр сөт. Бәрәңге, тире, йомырка, заем, акчалата налог, менә бернинди әйбер алмыйча эшләгән крестьян хуҗалыгыннан шуның хәтле әйбер дәүләткә тапшырырга кирәк иде. Әгәр дә хезмәт көнеңне тутырмасаң, эшкә чыккан көнне итне тагы арттыралар, 40 кило итеп түгел, 50 кило итеп түлисең. Ит бүленгән кварталлар, беренче, икенче, өченче квартал. Аны үтәмәсәң тагы ата. Шуңа күрә бәтиләрне суялар, 12-13 килолы бәти. Аны суйган көн безгә дәйлә, ни өчен? Аның эчәгесе, аягы һәм башы кала безгә. Ул дигән әйбер бетте. Колхоз ул бирә алмый. Аның симәнәсе дә юк, икмәкне итәләр, яз көне чәчергә кайталар. Менә шулай итеп аның сугыш вакытлары әкренләп шулай итеп барды. Үлгән хәбәрләр килә башлады. Җылаш, караш, өйләр суык, тәрәзәләр бер кат бозлы, красин бетте. Нәрсә юк. Чыра җандырып, утырып, я өчле лампа, күршеләр берсенә берсе җыелалар да, бияләй бәйли, ыштан ямый, нәрсә хәзер генә юк ул. Ул ыштанның чалбарның аның жамау сала торган урында калмыйдыр иде. Шул, әле аңа жамаулык та ул булмый, нәрсә ыргытып салырга кирәк. Без малайларда юк инде бәйләгәннән аның тез башлары итеп парлар чыгып тора, кайсы вакытта тишелеп бетте. Менә шулай иттереп 45 елга хәтле килеп җиттек инде. Ярый, Таһир абый, бик зур рәхмәт. Инде менә шундый вакыйгалар белән безнең белән уртаклашканыгыз өчен. Хезмәт ветераны Таһир абыйны тәбрикләү өчен сәхнәгә авылдашыбыз Камил абыйны чакырабыз. Сәхнә ветераны Флера апа Төхвәтуллина яудан кайтмый калган авылдашларыбыз хөрмәтенә үзенең яратып башкарган җырын башкара. Урам уртасыннан. Күзләрем капкаларда. Һәр өйнең сугышка киткән кемедер кайтмаган ла. Кемнең улы, кемнең ире, кемнең яры, җанашы. Исәннәре капкаларда, йөрәкләрдә ярасы. Һәр өй юксына улларын, һәр нигез сызланадыр. Батырларның рухы кайтып, кабыза йолдызларын. Кайтмый калганнар сафыдай, йолдызлар капкаларда. Билгесез түгел батырлар, кайларда ятсалар да. Тиздән халкыбызның Бөек Ватан сугышында җиңүенә 65 ел тула. Ә берәү дә, беркем дә онытылмый. Легендар сугыш геройларына мәһабәт һәйкәлләр салына, мәңгелек монументлар торгызыла, обелисклар куела. Авылыбызның уртасында яу кырында ятып калган ир-егетләребез, инде мәрхүм булган ветераннарыбыз хөрмәтенә куелган һәйкәл тора. Монумент стенасында тезелеп киткән исемлек. Анда кайтмый калган 133 авылдашыбызның һәм инде мәңгелеккә күчкән ветераннарыбызның исем-фамилиясе язылган. Ә менә соңгы эзләнүләр буенча, сугышта ятып калучыларның саны 195 кә җитә. 65-е читтә яшәп, шуннан сугышка чыгып китүче наласалылар. Аларның да исемнәре обелискта лаеклы урыннарын алыр дип ышанабыз. Каһарман авылдашларыбыз исемлеген тулыландыруда өлеш керткән Нәфисә Газиз кызы Габдрахмановага рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәйкәл матурлык өчен куелмый. Ул зур югалтуларны, кайгылы көннәрне искә төшереп тору өчен, бүгенгенең бөеклеген аңлату өчен куела. Монда язылган корбаннарның күбесенә 17, 18, 20 яшь. Иң канатлы чак. Әмма ул канатларны сугыш каерды. Аларның да яшисе килгәндер, бик килгәндер. Якты кояшны, зәңгәр күкне, бөдрә каеннарны соң мәртәбә күреп саубуллашу кыен булгандыр. Әмма алар саубуллашты, гомерләре белән хушлашты, без бәхетле булсын өчен хушлашты. Солдат йөргән эзләр суынса да, үзе һаман безнең йөрәктә. Мәңгелек дан җырлап кошлар сайрый бакчадагы яшел тирәктә. Туры килсә, авыл бакчасында гөлчәчәкләр исен суларга онытмагыз, солдат һәйкәленә башны иеп чәчәк куярга. Ватаныбыз азатлыгы, безнең бүгенге тыныч көнебез өчен яу кырында ятып калган авылдашларыбызны, инде вафат булган ветераннарыбызны бер минут тынлык белән барыбыз бергә басып искә алыйк. Рәхмәт, утырабыз. Сугыш бетте. Тормыш тиз арада әйбәтләнеп китәр төсле тоелды. Чынлыкта исә алай булып чыкмады. Эшче кулларга кытлык, терлек абзарлары начар, байтагы терәүдә, хайваннарга ашатырга җитешми. Кыр эшләре кар яуганчыга кадәр дәвам итә. Техника турында сөйләп торасы юк. Халыкның тормышы әле һаман авыр. Яңа уңыш җитәр-җитмәс. Әмма һәммәсе дә бар егәрен куеп эшли. Авыз тутырып икмәк ашау турында хыяллана. 1947 нче елның уңышы әйбәт уңа. Шәфыйк Абдулла, Шәрипов Хәнәфинең бабасы. Вакытында колхоз Колхоз берникадәр хәл алып, азмы-күпме алга китә. Җимереген төзәтә, икмәген кырда калдырмый, халыкның хезмәт көненә түләүне бераз арттыра. Хөкүмәт киң куллану товарларына бәяне төшерә, тормышка яңалыклар керә бара. Шулай итеп, тормыш шартлары елдан-ел яхшыруга бара. Колхозчыларның өйләрендә күзләрне чагылдырып беренче электр лампалары кабынган көннәрне, тәүге тапкыр радио сөйли башлавын, тирә-күрше авыллар арасында беренчеләрдән булып колхоз басуларына ашламаны самолеттан сиптергән чакларны оныту мөмкин түгел. Йөрәкләрне җилкендереп, хезмәткә дәрт уяткан бу күңелле вакыйгалар район газетасында Еллар һәм кешеләр дигән җыентыкта басылып чыга. Ел саен диярлек председательләр алмашып торгангамы, әллә башка сәбәпләрдәнме, илленче еллар уртасында Сталин исемендәге колхозның эшләре мактанырлык булмый. Бу хәл, әлбәттә, район җитәкчеләрен дә борчымый калмагандыр. 1957 нче елның февралендә үзе белемем җитенкерәми, тәҗрибәм юк дип каршы килсә дә, авылга беренче трактор алып кайткан, ул вакытта Арча МТСында трактор бригадасы бригадиры булган Мифтахов Ибраһимны рәис итеп сайлап куялар. Ул иртә яздан агроном Нәбиуллин Каюм белән җирне саклау, аның мөмкинлекләрен, кайсы басуда нинди культура яхшы үсә, шуларны өйрәнә барып, табигатьнең көйсезлекләренә җайлашып, уңай якка үзгәртү чарасын күрә башлыйлар. Ашлык фонды яңгыртыла, бәрәңгенең читтән кайткан лорх сортлысы утыртыла, күп еллардан җыелып килгән тирес басуларга чыгарыла, уңышка шулай нигез салына. 1957 нче елда колхозга ике трактор кайта. 1958 нче елда колхозчыларның бер хезмәт көненә бер сум акча бирә башлыйлар. Ә инде 1959 нчы елда Сталин исемендәге колхоз Зур Бирәзә һәм Урта Бирәзә авылларын берләштергән күрше Алга колхозы белән кушыла һәм Октябрь дип атала башлый. Бу чорда инде колхоз производствосын җитәкләү өчен тырышлык һәм ихтыяр көче генә түгел, ә махсус белем дә таләп ителә. 1960 нчы елда Октябрь колхозын җитәкләү киләчәктә аны район, республика күләмендә генә түгел, бөтен ил күләмендә таныткан Вахитов Мирзаян Шәрип улына тапшырыла. Тумышы белән Минзәлә ягыннан булган бу гаярь ир-ат сугыштан кайткач авыл хуҗалыгы институтын тәмамлый һәм эшкә Наласада урнашкан дәүләт сорт сынау участогына билгеләнә. Яшь белгечнең тырыш хезмәте нәтиҗәсендә участок тиз арада бөтен республикага таныла. Рәис булып сайлангач, Мирзаян Вахитов бар булдыклылыгын, белемен, тәҗрибәсен һәм зирәклеген, хәтта акыллы усаллыгын, нык куллылыгын җыйнап эшкә тотына. Җитәкчелекне кабул итеп алгач, кырыкмаса кырык проблема каршында кала ул. Эшне коммунистларга, колхоз активына таянып башлап җибәрә. Аның тырышлыгы белән 1960 нчы-70 нче елларда авылның социаль йөзе үзгәрә. Колхозчыларның торак шартлары яхшыртыла, элеккеге йортларның 80-90 проценты яңартыла. 1960 нчы елда хуҗалыкның 12 тракторы, җиде комбайны, сигез автомашинасы була. Фермаларда 235 сыер булып, аларны 24 савымчы сава. Шул ук елда бөртеклеләрдән әйбәт уңыш үстереп, ТАССР халык хуҗалыгы күргәзмәсендә катнаша һәм диплом ала. 1962 нче елда сыерларны машина белән сава башлыйлар. 1965 нче елда авылларга су кертелә. 1968 нче елда йортларга баллон белән газ килә. Үр артыннан үр яулана. Район, республика, ил буенча алдынгылыкка чыга Октябрь колхозы. Тырыш, тәҗрибәле җитәкче кул астында тупланган белгечләрнең, хуҗалык эшчәннәренең хезмәт нәтиҗәләре дә куанычлы була. Игенчелек һәм терлекчелектә ирешкән уңышлары өчен хуҗалык Казанда авыл хуҗалыгы күргәзмәсендә үз стендын булдыра. Даими рәвештә Мәскәүдәге Халык казанышлары күргәзмәсендә катнаша. 1966 нчы елда хуҗалыкның РСФСРның Министрлар Советының Кызыл байрагы тапшырыла. 1970 нче елда КПСС өлкә комитетының ТАССР Югары Советы Президиумы, ТАССР Министрлар Советы профсоюзларының өлкә советының истәлек байрагы мәңге саклауга тапшырыла. 1971 елның унсигезенче февралендә Хезмәт Кызыл Байрагы ордены бүләк бүләкләнүе турында СССРның Югары Советы Президиумы указы чыга һәм унынчы мартта КПСС өлкә комитетының икенче секретаре Панин Наласа авылы клубында тантанага килгән колхозчыларны котлый һәм колхоз байрагына орденны кадый. Әйдәгез әле, шул тантаналы мизгелләрне күңелләрдә яңартып алыйк әле. Хәерле көн баршагызга, олыгызга, кечегезгә. Сезне сәламләргә килдек матур бәйрәм кичәгездә. Хөрмәтле өлкәннәр, сезгә дәшәбез. Тыныч тормышта озак яшәгез. Буыннан буынга бу мирас сакланыр, сезнең хезмәткә киләчәк сакланыр. Бу байракларга кайнар тир тамган, безнең буынга зур мирас калган. Сезнең алларда башны иябез, саклап тотарга без сүз бирәбез. Безнең кулларда сезнең хәзинә, исән һәм имин алар хәзер дә. Маңгай тирегез тамган һәр хезмәт, безнең буыннан сезгә зур хөрмәт. Сезнең тырышлык күчкән җырларга, сүзләр генә аз сезне зурларга. Сезгә алмашка дип без киләбез, Халык алдында рапорт бирәбез. Тынгысыз заман белән бергә атлаган җитәкченең олы хезмәтен хөкүмәт лаеклы бәяләде. Вахитов Мирзаян Шәрип улы КПССның 24нче съездында делегат булып катнашты. Аның күкрәгенә Ленин ордены, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены, дистәләгән медальләр тагылды. 1963 елда аңа РСФСРның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дип исем бирелде. Зур шәхес буларак татар энциклопедиясенең беренче томына кертелде. Төрле еллар сводка берлешмәләрен, газета-журналларын актарганда терлекчелектә һәм игенчелектә эшләүче байтак абый-апаларның исемнәрен очратасың. Колхозның йөзек кашлары, иң намуслы, иң тырыш патриотлары, чын мәгънәсендә күмәк хуҗалыкның арка таянычлары, әйдәп баручылары булган авылдашларыбыз хөкүмәтебезнең орденнарына лаек булдылар. Вахитов Мирзаян, колхоз рәисе, Ленин ордены, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Йосыпова Рауза, терлекче, Почет билгесе ордены. Каримуллин Харис, комбайнчы, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Гыйльметдинов Госман, механизатор, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Нәбиуллина Сәлимә, сыер савучы, Почет билгесе ордены. Нәбиуллин Каюм, агроном, Почет билгесе ордены. Хәлиуллина Мәдинә, сыер савучы, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Хәсәнов Харис, тракторчы, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Вәлиев Зиннәт, бригадир, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Хөснетдинов Васил, ферма мөдире, Почет билгесе ордены. Зарипов Мансур, шофер, Почет билгесе ордены. Җәләлетдинов Таһир, инженер-механик, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены, Почет билгесе ордены. Фәттахова Хәнифә, сыер савучы, Почет билгесе ордены. Хөсәенова Гөлфия, сыер савучы, Почет билгесе ордены. Шәмсетдинова Мәймүнә, сыер савучы, өченче дәрәҗә Хезмәт даны ордены. Кызганыч, аларның шактые инде мәрхүмнәр, авыр туфраклары җиңел булсын. Ә хәзерге вакытта исән-сау булган ветераннарыбызга бәхетле, тыныч картлык, ә иң кирәге, сәламәтлек телибез. Хөрмәтле ветераннарыбыз, менә алар безнең монда булганнары сәхнәбездә, менә залыбызда утыралар. Әйдәгез, басып күренегез әле бер. Безнең орденлы ветераннарыбыз. Кайда алар безнең? Менә Тахир абый. Тагын кемнәр? Менә Махмут абыйлар име? Булды, бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле авылдашлар. Тагын бер алкышлыйк әле аларның үзләрен. Колхозыбызның игенчелектә һәм терлекчелектә шундый үрләр яулавында, әлбәттә, Бирәзә авылы хезмәтчәннәренең өлеше бик зур. Бүген залда аларның югары бүләккә, орденга лаек булганнары утыра. Менә алары кемнәр? Шәфикова Маһирә, терлекче, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Гыйльметдинова Гөлйөзем, терлекче, Почет билгесе ордены. Гобәйдуллин Данил, механизатор, Почет билгесе ордены, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены. Нотфуллин Мәхмүт, комплекслы бригада бригадиры, колхоз, колхозчыларның өченче Бөтенсоюз съезды делегаты. Низамиев Мәхмүт, комплекслы бригада бригадиры, колхозчыларның өченче Бөтенсоюз съезды делегаты. Нотфуллин Гомәр, бригадир, Наласа авыл советы рәисе булып эшләде. Һәм шул ук, шул, шулай ук колхозыбыз тормышында бу безнең шәхесләребез тирән эз калдырдылар. Данил, Мәхмүт, Гомәр абыйлар инде мәрхүмнәр. Аларны искә алыйк, сүзләребез алар рухына дога булып ирешелсен. Ә Маһирә һәм Гөлйөзем апаларга, Нотфуллин Мәхмүт абыйга рәхмәтебезне белдереп, алдагы көннәрендә саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Әйдәгез, алкышлап алыйк аларның үзләрен. Ә бүген безгә кунакка Арча шәһәреннән Сәлимә апа кайтты. Сәхнәгә Сәлимә апа Нәбиуллинаны чакырабыз. Рәхим итегез, Сәлимә апа. Әйдәгез, алкышлыйк әле Сәлимә апаны. Сәлимә апа, менә сезгә шундыйрак сорау дип әйтикме? Сәлимә апа, бүгенге бәйрәмгә килүегез өчен без бик тә сөендек. Һәм инде менә район газетасын актарып утырганда бик еш сезнең фотоларга, сезнең турында язылган мәкаләләргә юлыктык без. Сез бик тырыш, бик күп бүләкләргә лаек булгансыз икән. Сез Наласаның 500 еллык тарихында бердәнбер ТАССР Югары Советы депутаты булгансыз. Әйтегез әле, сез гап-гади сыер савучы, җитәкче урыннарда эшләгәннәргә дә тәтемәгән бу дәрәҗәгә сез ничек ирешә алдыгыз? Сәлам, авылдашлар! Безнең чорда Вахитов Мирзаян абый безнең эшләгән хезмәтебезне бик күреп, бик хөрмәт итеп яшәде. Аңа чиксез рәхмәтемне белдерәсем килә. Аннан соң аннан соң калганнарыбыз тагын инде председательләр, авылдашлар, авыл җегетләребез. Менә Исмәгыйлев Рафил, Васил, алар да бик күп эшләгән хезмәтләребезне күреп яшәделәр. Рәхмәт, Наласа кешесе бик зур, тырыш, хезмәтчән кеше ул. Бик зур рәхмәт, Бик зур туктагыз әле, рәхмәт, Сәлимә Сәлимә апа. апа. Бераз көтеп торыгыз. Әле бит безнең бүләкләребез дә бар. Сәлимә апа, менә шушы ак шәл, монысы юкарак күренә, моның әйме? Мин махсус сиңа калынрагын үзебезнең Наласа кәҗәләр җоныннан эшләнгән. Җитмәгән өстәдек. Җилкәңә салыйм әле. Кышкы салкын кичләрдә авылыңны сагынган вакытта, туган авылны сагынган вакытта искә алып, Җылынып, җылы тәнеңдә туздырып яшәргә, озак яшәргә насыйп булсын сиңа. Әйе, син бит әле безнең әни ягыннан кардәш кеше дә. Аннары соң менә монда экранда чыккандыр, игътибар иткәннәрдер инде авылдашлар. 61 нче, 63 нче, 67, 68 нче елларда газета төпләнмәләрен Караган вакытта бик күп тапкыр мин юлыктым сезнең исемгә, сезнең фотоларга. Менә шул төпләнмәләрдән мин ксерокопиясен алдым, копиясен алып, сезгә истәлек итеп тапшырасым килә монысы. Яра. Аннары соң инде Арча хәбәрләре белән аерылма. Менә монда Арча хәбәрләренең киләсе 10 елга подпискасы сиңа. Миннән бүләк. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле авылдашлар. Әйдәгез әле, алкышлыйк әле Наримә апаны. Алтмышынчы, җитмешенче елларда колхоз зур корылыш мәйданына әверелә. Аның территориясендә терлекчелек комплекслары, социаль объектлар калкып чыга. Төрле елларда төзелеш бригадирлары булып эшләгән Насыйбуллин Рәхмәтулла, Насыйбуллин Илдус, Гарифуллин Тәлгать, балта осталары Зарипов Хәйдәр, Җәләлетдинов Гыйләҗетдин, Биларамда озак еллар агач материаллары белән тәэмин итеп торган Сәгъдиев Хәйдәр һәм башкалар тырышлыгы белән салына ул ферма, гараж һәм башка корылмалар. Әле алай гына да түгел, безнең балта осталарыбыз тирә-юньдә дан тоталар. Инде сугышка кадәр үк Хәбибрахманов Мәгъсүмҗан, Насыйбуллин Зөнгать, Галиев Сабир, Мифтахов Гыйләҗ, Вафин Низамилар шәхси йортлар төзегәннәр. Хәтта Казанга барып, Апанай кебек байларга да зур-зур йортлар салганнар. Ә аларның эшен соңрак, алда санап кителгән Хәйдәр абыйлар, Төхфәтов Равил абыйлар дәвам иткән. Аларга һәм алардан соң килгән хәзерге буын балта осталары Мифтахов Рөстәм, Шаһиев Наил, Нәҗметдинов Рәдис һәм башкаларга үз авылыбыз кешеләре генә түгел, күрше-тирәләр дә бик рәхмәтле. Әйдәгез, аларны бер алкышлап алыйк әле. 1948 елдан бирле Октябрь колхозы территориясендә Арча сорт сынау участогы эшләп килә. 80 гектар җирдә игенчелек буенча күп төрле тәҗрибәләр алып барыла. Бөтенесен фәнни төгәллек белән җиренә җиткереп эшлиләр. Барлык агротехник кагыйдәләрне төгәл үтәгәндә, фәнгә таянып эш иткәндә, Наласа җирләре дә шактый зур уңышка сәләтле икән. Вахитов Мирзаян Шәрип улы бик озак еллар, 19 ел, ТАССРның атказанган агрономы Галиуллин Мифтах Галиулла улы сорт участокны җитәклиләр. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, 20 елдан артык профком рәисе булып эшләгән Галиуллин Мифтах Татарстан делегациясе составында Мәскәүдә профсоюзлар съездында катнашкан кеше буларак Наласа тарихына да кереп калды. Хәзерге вакытта сорт сынау участогы мөдире Татарстан Республикасының атказанган агрономы Зарипов Фәнис Җәүдәр улы. Кризис булуга да карамастан, үзенең тырыш хезмәте, эшенең нәтиҗәлелеге аркасында ул аны саклап кала алды һәм колхоз белгечләре белән бергә кулга-кул тотынып эшләвен дәвам итә. Хуҗалыкта җир эшен иҗат, рухи иҗатка әйләндергән, төп хасияте мул уңыш үстерү булган игенчеләр ишәя. Район газетасының саргайган битләрен актарганда, бик еш кына Сталин исемендәге, соңрак Октябрь колхозының алдынгы механизаторлары фотоларына юлыгасың. Экранга күз салыйк әле, менә алар кемнәр? Комбайнчылар, районның иң яхшы механизаторы дигән исемгә лаек булган Хәмит Гафуров, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены кавалеры Харис Кәлимуллин, Габдуллаҗан Сабиров, Хәмит Сәмигуллин, Нәкыйп Шәрипов, комбайнчы-тракторчы Илгиз Ситдиков, тракторчылар, Хезмәт Кызыл Байрагы ордены кавалеры Госман Гыйльметдинов һәм Харис Хәсәнов, Мансур Шаһислам Шаһисламов, Татарстан Министрлар Советы тарафыннан бирелгән бик яхшы игенче, иң яхшы механизатор дигән мактаулы исемнәргә лаек булган Гомәр Шәрипов, Илдус Гәрәев, Шамил Хәлиуллин, Зиннур Минһаҗев, Шәйхелислам Камалиев, берничә тапкыр авыл һәм район советы депутаты булган Әхмәт Галиуллин, Әхмәт Гарипов, Рәис Исмәгыйлев, Илһам Шәмсетдинов, Нәфыйк Мифтахов, Рауил Төхвәтов, Илсур Галиуллин, Рафаил Гафуров, Зиннур Йосыпов, шоферлар Миннур Сираҗиев, Фәрит Әхмәтҗанов, Мөхәммәт Хәлиуллин, Миңнур Халитов, Фәрит Фәттахов, озак еллар механизатор булган Габдулла Хәбибуллин, кладовщик Каюм Нигъмәтҗанов, кырчылык бригадасы бригадирлары Госман Нәҗметдинов, Илсур Мөхәммәтҗанов, Урып-җыю вакытында комбайнчы Юлдаш Сабиров, ремонт мастерское мөдире Габдрәшит Сафиуллин, учетчик-заправщик Җәүдәр Зарипов, трактор бригадиры Зиннәт Вәлиев, корт караучылар Таһир Сабирҗанов, Дания Шәйхетдинова һәм башкалар. Шулар арасыннан бик тырыш игенчеләрнең берсе, беренчеләрдән булып колхозга кергән Бикә апаның улы Хәлиуллин Шамил абыйны сәхнәгә чакырабыз. Шамил абый кайда икән бездә? Шамил абый, әйдәгез, рәхим итегез. Әйдәгез, авылдашлар, алкышлар астында Шамил абыйны монда чакырыйк әле. Менә Шамил абый белән бергә эшләп, бергә эшләгән яшьтәшләре аның турында ярым шаярып болайрак диләр. Шамил абый чәчү вакытында язның бер көне ел туйдыра дип, утырып ашарга да ирек бирми. Юл уңаенда ашарсыз дип торган иде дип әйтәләр ди. Менә Шамил абый, сез инде бик күп җитәкчеләр белән бергә-бергә кулга-кул тотынышып эшләдегез. Һәм менә шуларның һәрберсенә кыскача гына бәя биреп чыксагыз иде. Кемнәр, ниндиләр? Нишләп әйтә алмаска? Мин үзем 52 елдан бирле шушы колхозда эшлим инде. Шуның 63-кә хәтле ат җигеп эшләдем, җегетләр. 4 елын анда күп булды инде, 4 ел лабарик белән урдым, 4 ел ат белән чәчтем. Моны менә хәзрәтебез Габдрәшит белә инде. Аннан соң 14 председательдә эшләргә туры килде. Шуларның иң истәлеклеләре дүртәү генә. Иң югары күтәргәннәре мине Ибрай абый, ни, Мирзаян абый, Сәлим и Васыйл. Алар белән бик дус, тату эшләдек, Аллага шөкер. Алар мине бер дә какмадылар. Гел үргә менделәр инде, югарырак менергә тырыштылар. Район советы депутаты да булып тордым 5 ел. Менә шундый ниләр. Инде минем укытучым дип әйтим инде тракторга, Җәләлетдин Таһир абыйга бик зур рәхмәт. Менә ул укытып чыгарды безне кичке мәктәптә. Без бөтенебез дә эшләдек почти, беребез дә начар эшләмәдек дип әйтә алмыйм. Шулайдыр бит, Таһир абый? Ярар, минем әйтәсе сүз шул инде монда. Бик зур рәхмәт, Шамил абый. Инде хәзер Шамил абыйны котлау өчен, Шамил абый, бераз көтеп торыгыз, сүзне Налас авыл җирлеге башлыгы Лотфуллин, ә, Гали абый кайткан икән бездән. Мифтахов Гали абыйга бирәбез. Рәхим итегез, Гали абый. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле механизаторлар, Шамил абый, сезгә намуслы хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Үз кулларыгыз белән тудырган шушы мул тормышта авырмый, сырхамый озак еллар яшәгез. Кызлар ансамбле сезнең хөрмәткә җыр башкаралар. Җир йокысы. Бик зур рәхмәт. Терлекчелектә югары продуктлылыкка ирешү өчен игенчелекнең торышына, җирнең юмартлыгына бәйле. Игенчеләрнең тырыш хезмәте нәтиҗәсендә терлекчелек өлкәсендә дә зур җиңүләргә ирешәләр. Мөгезле эре терлектән тыш сарык, дуңгыз, тавык та асрала. Алдынгы сыер савучылар. Гандәлиф Кәримова, Сәлимә Нәбиуллина, Мәдинә Хәлиуллина, Сания Юнысова, Зөлфирә Закирова, Миниса Хәсәнова, Наҗия Вәлиуллина, Тәэминә Вәлиева, Саймә Сөләйманова, Дания Шаһиева, Фирая Гарипова, Хәнифә Фәттахова, Гөлфия Хөсәенова, Гөлзия Төхфәтуллина терлекчеләрнең Бөтенсоюз социалистик ярышында ирешкән уңышлары өчен аеруча хезмәт күрсәткән өчен медале белән бүләкләнгән Шәргыя Фәттахова, Хәкимә Әхмәтҗанова, Мәймүнә Шәмсетдинова, Сәрия Сәмигуллина, Рәшидә Төхвәтуллина, Рәшидә Гафурова, Гөлсия Ситдыйкова, тавык караучы Мөнәвәрә Фәйзрахманова, Миниса Гыймаева, тәҗрибәле дуңгыз караучы, Хезмәттәге батырлык өчен медале белән бүләкләнгән Хәдия Сәгъдиева, Сәлиха Нәҗметдинова, Флюра Шагисламова, Нотфулла Вәлиуллин, Почет билгесе ордены иясе Рауза Йосыпова, бозау караучы, аеруча хезмәт күрсәткән өчен медале белән бүләкләнгән Фирая Габдрахманова, Маһирә Хөснетдинова, Фәһимә Лотфуллина, Люция Исмәгыйлева, Рауза Сибгатуллина, Дания Хәбибуллина, Дания Гәрәева, Рәшидә Кәлимуллина, сөтчелек ферма мөдире Васил Хөснетдинов, электриклар Әнвәр Гыйльметдинов, Әнвәр Нәҗметдинов, ат караучылар Әюп Рәфиков, Арыслангали Мөхетдинов, Госман Хөснетдинов һәм башкаларның исемнәре газета битләреннән төшми. Фидакарь эш үрнәкләре күрсәткәннәре өчен Почет тактасында яктыртыла. Аларга Коммунистик хезмәт ударнигы дигән мактаулы исемнәр бирелә, җылы эчтәлектәге хатлар белән мөрәҗәгать ителә. Идарә каршында урнаштырылган Дан флагы хезмәт батырларын хөрмәтли. Ә уңганнарының да уңганнары, азык-төлек муллыгы өчен көрәштә маяк булып балкучы эшсөярләр Колхозчыларның гомуми җыелышы карары нигезендә хуҗалыкның Почет кенәгәсенә кертеләләр. Алда санап үтелгәннәр шундыйлардан. Ә хәзер сәхнәгә Мансур абый белән Зөлфирә апаны чакырабыз. Алтын куллы тимер остасы Мансур абый япкан түбәләр түбәләр әле дә күзләрне сөендереп, балкып торалар. Ә алдынгы савымчы Зөлфирә апаның исеме район газетасы битләреннән төшми. Шуның өстенә әле алар сәхнә ветераннары да. Мансур абый, Зөлфирә апа, бергә эшләгән хезмәттәшләрегез, мөгаен, сезнең дуэтыгызны сагынганнардыр. Үзебезнең клубта гына түгел, район сәхнәләрендә дә яратып башкарган Көтүче белән Сыер савучы җырын, җырыгызны барыгыз да рәхәтләнеп тыңлар идек. Рәхим итегез! Иртә таңнан җәйләүләргә килеп җитә Җәмилә. Шомырт күзле, шаян сүзле, җан сөйгәнем бер генә. Әй, Җәмилә, сөйлә Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бу алкышлар барысы да сезнең өчен. Авыл тормышының характерлы якларыннан берсе кадрлар, белгечләр белән тәэмин ителүе, игенчелекнең фәнни нигездә алып барылуы, техниканың күзгә күренеп ишәюе, хуҗалыкның зураеп, планлаштыру һәм исап хисап эшләренең яңа баскычка күтәрелүе белгечләрдән тора. Ә Октябрь колхозында коллективның эш гамәлен хәл итүче, үз эшен яхшы белгән белгечләр туплана. Комплекс җитәкчесе Рәдиф Әхмәдуллин, экономист Габделнәфикъ Фәттахов, инженер-механик, партоешма җитәкчесе Гарәфи Хәбибрахманов, инженер-механик Таһир Җәләлетдинов, ветврач Мансур Шәйхетдинов, баш бухгалтер Фәтхрахман Нурәхмәтов, бухгалтерия хезмәткәрләре Ркыя Насыйбуллина, Наилә Мөхәммәтҗанова, Асия Сабирҗанова, Назыйрә Сабирова, Фәния Гәрәева һәм зоотехник Хәйдәр Сабиров һәм башкалар, һәм башкалар. Хөрмәтле хезмәт ветераннары, сез колхозыбызның тарихында билгеле бер эз калдырган шәхесләр. Сезнең күбегез хәзерге вакытта лаеклы ялда. Нәтиҗәле узган хезмәт елларыгызны кабат күз уңыннан үткәреп, истәлекләрне барлап, үзегез эшләгән еллар белән хәзергене чагыштырасыздыр. Әлбәттә инде, әйтер сүзләрегез, теләкләрегез, киңәшләрегез дә бардыр. Сүзне әле дә авыл тормышында кайнаучы Наласа ветераннар советы рәисе Әхмәдуллин Рәдиф абыйга бирәбез. Сәхнәгә рәхим итегез, Рәдиф абый. Хөрмәтле авылдашлар, әйдәгез әле алкышлыйк әле Рәдиф абыйны. Рәдиф абый безне күп еллар бригадир булып эшләгән кеше инде. Менә без әле кечкенә вакытта да ул шулай алып килә иде дә, менә егетләр, без кечкенә малайлар, егетләр ди, ике нәни малаем бар ди. Сез аларга тидермәгез ди, тел-теш тидермәгез, алар бик җылап кайтырга күп сорап тормыйлар ди. Ул берсе Әлтәф абый, берсе аның теге кем абый? Ие, Шагиев Айдар буладыр ие. Менә, ул малайлар ди, җылап кайтып китәргә можетлар ди. Менә Рәдиф абый, сүзне сезгә бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле авылдашлар, инде кичәбез хайран гына дәвам итә. Безнең күз алдында авыл тарихын яңадан кичердек. Монда халык яшәгән кешеләрнең язмышы безнең күз алдыннан үтте. Менә әле соңгы минутларда гына әйтеп кителде. 70 нче еллар дәрәҗәсенә килеп җиттек. Мондагы терлекчеләр исемнәре аталып Чыкты, исәннәре дә инде, бакый дөньяга күчкәннәре дә. Мин дә аларны бик сагынып искә алам. Үзем 70 нче елларны эшли башлаган идем. Минем гомеремнең күп өлеше терлекчелектә үтте, 19 елы, калган 15 елы кырчылыкта бригадир булып эшләргә туры килде. Мин сагынып искә алам үзем белән бергә эшләгән буыннарны. Мин ике-өч буын белән бергә эшләргә насыйп булды миңа, 30 нчы еллардан соң туган. Сугышка хәтле бөтен авырлык, фаҗигале тормышларны, ачлык-ялангачлык кичергән буын белән дә эшләдем мин. Бу Сәгъдиева Гандәлиф бай, Шәфигуллина Мәсәлия апай һәм башка Саим апалар, менә Сөләйманов Саим апалар, аннан соң инде сугыш вакытында алдыннан туган буыннар Хасанов Минниса Ахмед, Хаким апай Ахмедзанова, Мәймүн апа Шәмсетдинова, Мәймүн апалар, аннан соң килде һәм тагы башка бик күп иптәшләр монда тагы бер кат атап чыксам озакка китә, гафу итегез. Килде яңадан яңа буын сугыштан соң туган минем кордашлар. Гөлфия Хусаинова Гөлфия, Төхвәтуллина Гөлзия, Фаттахова Хәнифә, Закирова Зөлфирә, әле генә чыгып җырлаган Зөлфирә, ул вакыттагы шушы Зөлфирәнең өчтән бере генә ие. Нечкә сыйраклы, тозбыз чатыр чабып торган ут борчагы шикелле кыз вакытларын хәтерлим мин бик шәп йөгереп йөргән. Бу иптәшләр үзләрен гомергә яшьләй тоже мәктәп елларыннан терлекчелеккә багышлап, аннан сәламәтлекләрен югалтып, Фәттахова Хәнифә, например, Ирләр эшләрен эшләп, шулай иттереп яшьләй терлекчелектә эшләп үскән дуслар инде минем яшь дусларым. Аннан соң килде яңа буыннар. Ну, яңа килгән буын үткәнрәк тә инде. Алардан алар күбрәк требовать тә итәләр ие, үзләренә дә күбрәк сорыйлар инде. Элекке буыннар белән эшләү бигрәк тә рәхәт, өлкән 30 нчы еллар, 40 нчы еллар буыны белән эшләү бик рәхәт булды. Мин алар белән бергә эшләгән вакытларын бик бәхетле дип саныйм. Аннан соң килгәч яшь белгеч инде, шулай ук бит инде өлкәннәрдән өйрәнәсең. Мин Мирзанаев белән озак еллар эшләргә насыйп бирде, миңа зур бүләк булды. Аннан соң бик бәхетле булдым мин. Ул тормышка кеше булырга өйрәтте һәм профессионал осталыкка да өйрәтте инде. Аннан соң инде яңадан рядом эшләргә туры килде белгечләрдән Таһир абый белән. Бу бернинди дә ситуациядә югалып калмый торган бик тапкыр, кешелекле кеше инде. Менә бервакыт идарә утырыннан, утырышыннан соң микән, правлениедә җыелдык, без ирләр калды инде утырыштан. Сөйләшеп утырабыз, мәрхүм Фәтрахман абый бар иде, бухгалтер, Таһир абый, Зиннәт абый, Васил абый, Шаймуллин Госман абый, Галиуллин Мифтах абый. Бу групп төркем әле дә һәр кеше истә тора, шуннан саный киттеләр, пенсиягә күпме калган, берсе әйтә 5 ел ди, берсе әйтә 10 ел ди. Шуннан кайсының исенә килеп миннән сорап куйдылар, Рәдиф, сиңа ничә ел бар дип. Мин әйтәм, миңа 35 ел бар әле. Чөнки мин әле институтны бетереп эшли генә башлаган. Шуннан болар дәррәү көлештеләр, миңа бармак белән төртә-төртә күрсәтеп, кара әле бу мескенгә пахать та пахать бит дип. Менә шул пахать та әйтә инде, шул компаниядән без Таһир абый белән икебез генә исән калдык инде. Калганнарыбыз бакый дөньяга күчте. Мәрхүм авыр туфраклары җиңел булсын. Бар да бик достойный кешеләр инде. Аннан соң үземнең кырдашларым белән эшләргә туры килде. Шагир Габдулбари. Абдулыч белән. Аннан соң Гыймадиев Салих, не Салимҗан Салихович белән эшләргә туры килде председатель. Васил Ибрагимович белән эшләргә, Тулый Рафил Рәисович белән эшләргә туры килде. Монда белгечләрдән агроном, например, Галиуллин Гумәр бик хезмәтен куйган кеше инде. Аннан соң Фаттахов Нафик экономист булачак. Безнең колхоз белән связын әле картайганча югалтмады инде. Бая сөйләп үткән кыска гына анекдотында әйткәнчә, инде хәтердә гомер үтә, су кебек ага. Шуңа күрә монда утырган ветераннар инде калган гомеребезне исән-сау, сызламыйча, сызланмыйча, Ходай кушкан гомеребезне шулай бергә аралашып яшәргә насыйп итсен дип. Сезгә сәламәтлек, иң Главное сәламәтлек теләп калам игътибар өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Рәдиф абый. Хәзер бер минут. Рәдиф абыйны котлау өчен Игенче ширкәтенең баш агрономы Вахитов Марат Мирзаян улын чакырабыз. Рәхим итегез. Авылдашлар, менә форсаттан файдаланып бер-ике генә сүз әйтеп китәсе килә. Рәдиф абый, сезгә бик зур рәхмәт, менә үзебезнең авылга, хуҗалыкка керткән зур хезмәтегез өчен. Рәдиф абый ул энциклопедик белемгә ия кеше, ул умартачы, оста умартачы, бакчачы, терлекләрне белгән специалист буларак та. Һәм менә бу ирешелгән уңышлар барысы да үзе генә килми, ә семьяның тынычлыгы да кирәк. Алга таба да Рәдиф абый, Миннегөл апай, бергә-бергә тигез тормыш теләп каласы килә сезгә. Тигез тормыш, сәламәтлек. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Марат. Эшләгән вакытта төрле кызык хәлләр була. Кайберләре мәзәк булып телләргә дә күчә. Бәлки сез үзегез оныткансыздыр да, әмма халык күңелендә кызык булып истә калган бер вакыйганы хәтердә яңгартыйк әле. 1970-71 еллар. Наласаның Сары Елга тамагында көтүлек болынында 38 мең сумга төшереп су сибү агрегаты установкасы төзелә. Бу агрегат Татарстанда берничә генә иде. Үзегез белгәнчә, һәр эштән отчет сорап торалар. Монда да КПСС райкомының беренче секретаре Харис Зиннатуллович Зәйнуллин гектарыннан ничә центнер үлән чыкканлыгын шалтыратып әйтергә кирәк. Ул чакларда колхоз председателе Мирзаян Шәрипович Вахитов, өлкән зоотехник Ахмадуллин Рәлиф абый, Өлкән агроном Нәбиуллин Каюм абыйлар иде. Бу елларда Татарстанда кырылык була. Уңыш мактанырлык түгел. Ә отчетлар Казанга, аннан Мәскәүгә китә. Гектарында ничә центнер үлән чыкканлыгын белү өчен, проба алырга партком белән зоотехник болынга төшеп китәләр. Менә без моны бу басудан проба алып карыйк әле, әйдә. Кайсы җирдә аласың, яшь кеше сөйләп җибәр. Мин әйтәм, Каюм абыема, сез олы кеше, күптән эшлисез. Кипкагызны Аллага тапшырып алып ыргытыйк әле. Кайда төшсә, шуннан пробаны алырбыз. Аллага тапшырыйк. Бисмилләләрне әйтеп. Әйдә, бисмиллаһи. Алла. Әллә кайда китте әле. Аллага тапшырып шушы җирдә алып карыйк әле. Быел Каюм абый уңыш әйбәткә ошамаган. Кырылып бит. Юк. Миңа лично печән юк, печән юк быел. Лично миңа ошамый, Каюм абый. Нәрсә дип әйтәбез икән инде? Нишләтәбез? Күбрәк алыпмы соң? Юк, ничек бар шулай итәбез алайса. Безгә бәйләнәләр. Әйдә, ничек бар шулай эшлибез дә, шулай әйтәбез. Нәрсә булса шулай булыр, китик әле. Керсәләр дә, Мирзаян абый өстәл артында утыра. Телефон шалтырый. Ул сөйләшеп ала. Алло. Алло. Исәнмесез, Гариф Зиннәтуллович. Исәнмесез. Әйе, әйе. Менә егетләр чыгып киткәннәр иде инде. Ага. Әйе. Әнә, менә. Менеп тә килә. Хәзер, хәзер әйтербез, Гариф Зиннәтуллович. Әйтербез, әйе. Ага. Ярый, сау булыгыз. Әйе, егетләр, керегез. Исәнмесез, Мирзаян Шәрипович. Менә егетләр, как раз вакытында белдегез. Әле генә Харис Зиннатуллович шалтыратты. Ничек анда уңышлар? Мирзаян Шәрипович, бардык име, кипкасын атты Каюм абый, шуннан уңышны алдык җыеп. Но бер но бар име, без уйлаганча түгел бит әле безнең результатлар. Без исәпләдек име, начар. Менә гектарына 75 кенә центнер уңыш чыга безнең. Нишләтергә соң инде моны? Ничә? 75? 75 шул. Юк, егетләр, 75 белән булмый, егетләр. Бу башта Казанга китә, аннары Мәскәүгә китә. Нинди 75 монда? Дә, куегыз алдына бер. Э? Күп була. Хәтәр бит бу. Егетләр, алдына бер кую хәтәр түгел. 75 артына 0 куйса, менә монысы хәтәр. Алдына бер кую 175 кенә була, артына 0 куйсак, 750 була. Ярар, Мирзаян Шәрипович. Так, егетләр, давай, алдына бер куерга да җибәрергә. Ярый, сез әйткәнчә булыр. Сау булып торыгыз. Ярый, ярый. Белгечләр арасында колхозда төрле елларда эшләп үз өлешләрен керткән, соңрак районда һәм республикада җитәкче урыннарда эшләгәннәр дә бар. Габделбари Шаһиев, Гали һәм Васил Мифтаховлар, Гомәр Галиуллин, Гарәфи Хәбибрахманов әнә шундыйлардан. Бәйрәмебезне олылап, вакыт табып кайтканыгыз өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Кунаклар исеменнән котлау өчен сүзне Шаһиев Габделбари Абдулла улына бирәбез. Рәхим итегез. Сәхнәбез түренә. Хәерле көн, авылдашлар. Бүгенге көн бик дулкынландыра. Чөнки үзегез күреп торасыз, авылның 500 еллыгы, ул 200 буынның тарихы искә алу. Монда күп кенә уңышлар турында әйтелде, күп кенә эшләр турында әйтелде. Әле киләчәкләре, булачаклары турында сөйләшүләр булыр. Сезне бүгенге менә шушы уздыручы хезмәт күрсәткән кешеләргә бүген рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки бу буыннарны буынга тоташтыру хатирәсе дип әйтәсем килә. Моны искә алып шулай оештыру зур хезмәт таләп итә торган эш. Монда үзегез дә күреп торасыз, никадәр хезмәт куелган тарихларны искә төшерү өчен алынган архивларны күтәрелгән ничәмә-ничә буыннарны искә алганнар. Тагы яңадан шуны әйтәсе килә. Ничек кенә булса да республиканың кайсы урыннарында гына булсак та, Наласа кие турында, Наласа авылы турында һәрбер кеше матур искә ала. Әйтергә кирәк, безнең Наласа авылы һәрбер җирдә дә данлыклы, үзенең хезмәт иткән кешеләре белән, халкы белән. Киләчәктә дә шулай булсын, шушы хөрмәт җиргә төшмәсен. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт, Барый абый. Бу, хөрмәтле кунаклар, бу тартмаларга дөньяның иң затлы асыл ташларыннан да кыйммәтлерәк нәрсә салынган. Ул сезнең кендек каныгыз тамган һәм тәпи баскан, маңгай тирләрегезне сыпырып төшергән туган нигез туфрагы. Кайда гына, кемнәр генә булсагыз да, бу символик бүләк сезгә туган як, туган нигезнең иң кадерле җир икәнен, кайчан гына кайтсагыз да, туган авылыгызда безнең өчен сез иң кадерле кунак икәнегезне искәртеп торсын. Менә хөрмәтле кунакларыбызга шундый кечкенә генә бүләкләребез. Туган туфраклары, үзләренең нигезләреннән алган туфраклар. Һәм инде хөрмәтле авылдашларыбыз, без аларга үзебезнең авылдан чыккан яшь язучыбыз, әле ул безнең менә яңа табадан гына төшкән китабын сезгә бүләк итә. Рөстәм Галиуллин, Язучылар берлеге әгъзасы, яшь язучыбыз. Менә аның китабын сезгә бүләк итәбез һәм инде калган кунакларыбызга да. Алкышлар, хөрмәтле дуслар. Хөрмәтле авылдашларыбыз, Гали һәм Мифтахов Васыйл абыйларга менә шушы ук туган җирләреннән туган туфракларын һәм инде Рөстәм Галиуллинның китабын бүләк итәбез. Габделбари Шафиевка, Гомәр Галиуллинга, Гарәфи Хәбибрахмановка. Әйдәгез әле, алкышлыйк әле аларны тагын бер кабат. Гарәфи абый кая? Гарәфи абый басылды. Гарәфи абый. Рәхмәт кайтуыгызга. Зур кайтуыгызга. Бик зур рәхмәт сезгә, вакыт табып, туган җирегезгә, Налас авылына, безнең менә шушындый зур юбилейга кайтканыгыз өчен. Васил Ибрагимович, туган нигез туфрагы. Онытмагыз авылны. Гали абый безнең кая икән? Гали абый кил әле. Гали абый, сезнең дә туган бер дә шикләнмичә өегезнең иң түренә куегыз. Бер дә шикләнмичә, шәхсән үзем җыеп йөрдем. Туган туфрак нигезе. Наласада туып, үсмәсәләр дә, хезмәт юллары безнең авыл белән бәйле төрле елларда Наласа кулланучылар җәмгыятен җитәкләгән Рүзәл Баязит улы Гәрәев, Искәндәр Миңнехан улы Минһаҗев, Октябрь колхозы рәисләре булган Сәлим Сәлих улы Гыймадиев, Нурислам Сабит улы Хөсәеновлар кайчандыр бергә эшләгән хезмәттәшләре белән очрашуга бик сөенеп килгәннәрдер. Без дә сезне сау-сәламәт, әле дә һаман да хезмәт дәрте ташып торган килеш күрүебезгә бик шатбыз. Бүген һәркем күңеле истәлекләр белән тулы, сөйлисе, искә аласы, уртаклашасы килә. Тик вакыт ягы чикләнгән. Шуңа күрә дә сүзне якын күреп кайткан кунакларыбыз арасыннан Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Гыймадиев Сәлим Сәлих улына бирәбез. Рәхим итегез. Сәлим абый, рәхим итегез. Сәхнәбез түренә. Хөрмәтле авылдашлар, көчле алкышлар белән каршы алыйк әле үзен. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле хезмәттәшләр. Бүген шушындый зур бәйрәм. Иң элек мин сезнең барыгызны да Наласаның 500 еллыгы бәйрәм көне белән тәбрик итәм. Сезгә саулык, сәламәтлек, эшегездә уңышлар теләп калам. Мин үзем Урта Бирәзәдә туып, үсеп, шунда тормышка фатиха алган кеше. Әмма үземнең рухи яктан үсүемне, чыныгуымны, тәҗрибә алу, хезмәттә алдагы тормышта зур иттереп аяк баса алуымны шушы Наласа белән бәйлим. Шушында эшне башлап, шушында күп нәрсәләргә өйрәнеп, күп дуслар булдырып, күп хезмәттәшләр белән бергәләп эшләп, шулай эшләп китә алуыма бик бәхетлемен. Мин сезнең барыгыз белән дә горурланам. Барыгызга да исәнлек, саулык, уңышлар, семья бәхете теләп калам. Менә туры килсә килә бит ул. Бүген Наласаның 500 еллыгын бәйрәм итәбез. Ә 50 ел элек шушы Наласа белән Ике Бирәзә, Сталин колхозы белән Алга колхозы берләшкән бит. Менә ансы да аның тарихка кереп килә кала торган әйбер. Безнең ул Наласа халкы билгеле бик тырыш, әмма Бирәзә халыклары да, халкы да аның хезмәтчәннәре, ул вакытта колхозчылар дип әйтәбез инде, аларга калышмыйча эшләргә тырыштылар һәм зур хезмәт нәтиҗәләренә ирешеп, менә анда Нотфуллин Мәхмүтне әйтергә кирәк, ул кукурузның профессоры булган кеше, менә Гыйльметдин Гөлйөзем утыра, анда фермада йөзләгән баш хайваннардан көнгә 1 кило 200, 1 кило 300 артым алалар икән. Менә үзебезнең өебездә берәр генә баш шундый бозау я булмаса үгез бар, аны алып булмый хәзер. Менә шуңа күрә аларның хезмәтен монда шулай күтәреп, хөрмәт иткәннәр өчен бик зур рәхмәт. Шулай әйтәсе килә. Инде сүзне тәмамлап, сезне тагын бер кат бәйрәм белән котлыйм. Исән сау булыгыз, сәламәт яшәгез, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Сәлим абый, менә кичәбезнең истәлеге итеп сезгә дә Рөстәм Галиуллинның китабын бүләк итәбез. Һәм инде хөрмәтле кунакларыбызга, әлбәттә, аларга да шушы бүләкне тапшырабыз. Хөрмәтле хезмәт ветераннары, сезгә алдагы тормышыгызда саулык, сәламәтлек, акыллы киңәшләрегез белән сөендереп, озын-озак яшәвегезне телибез. Хәзер башкарылачак җыр сезне шул бәхетле елларга алып кайтсын иде. Хезмәттәшегез Назыйра апа сезгә үзенең сәламнәрен җыр аша җиткерә. Гармунчы буыннары саен мәхәббәт. Чәчәгегезне алыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Авылдашларыбызның хезмәт темпы елдан-ел үсә бара. Алар тырышлыгы белән зур эшләр башкарыла. 1985 елда гигант силос башнялары калкып чыга. 1986 елда җылы гараж салына. Шоферлар машиналарын җылыда ремонтлый башлыйлар. Шул ук елда 25 койкага исәпләнгән балалар бакчасы эшли башлый. 1988 елда азык-төлек һәм промышленность товарлары кибетләре ачыла. АТС төзелеп, бик күп йортларга телефон чыбыклары сузыла. 1989 елда авыл өйләре газ белән ягып җылытыла башлый. Авыл халкы утын хәстәрләү эшеннән котыла. Йортларны зур итеп төзи башлыйлар. Шул ук елда бәрәңге подвалы төзелә. 1991-92 елларда ябык ындыр табагы эшләнә. 1992 елда авыл урамы һәм Арчага бара торган юл асфальтлана. 1993 елда яңа мәчеткә нигез салына. 1984 елда остазы Вахитов Мирзаян Шәрип улының фатихасы белән хуҗалыкны кабул итеп алган белемле яшь, энергияле, энергиясе ташып торган Мифтахов Васил Ибраһим улы җитәкчелек иткән елларда башкарыла бу эшләр. Сәхнәгә ТАССРның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Васил Ибраһим улын чакырабыз. Рәхим итегез. Васил абый, таралган колхозны алып китүе җиңел, чөнки һәрбер башкарган эшең, һәрбер алга китешең күзгә күренә. Ә менә Советлар Союзына билгеле атаклы шәхестән соң кабул итүе һәм алып баруы җиңел булмагандыр. Сез моңа ничек ирештегез? Хөрмәтле авылдашлар, иң беренче әйтәсе килә, бик зур рәхмәт менә бу бәйрәмне оештырган кешеләргә, чөнки авыл тарихында менә мондый зур бәйрәмне алар оештырабыз дип йөри башлагач, мин бераз көлеп тә куйган идем. Но дөрестән дә мондый бәйрәмнәр алар ел саен уза торган бәйрәмнәр түгел. Бик зур итеп, бик матур итеп оештырганнар. Оештыру комитетына иң беренче бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Мин колхозга 82 елны кайтып алдым. Кайтып эшли башладым. Мин инде колхозда калырмын дип уйламаган идем дә. Мирзаян абый мине төшеп, әйдә, Васыйл, миңа җанга җегетләр кирәк, эшләргә дип алып менеп китте. Назыйр апай бераз миңа үпкәләп йөрсә дә инде. Шулай иттереп мин экономист булып эшли башладым. И Мирзаян абый беренче көннән үк мине инде кеше арасына кертеп, эшләтеп, шулай өйрәтә башлады. Һәм инде 84 елда ул пенсиягә киткәченнән мин инде шактый тәҗрибәле, чөнки аның урынына икешәр сарай калып, ул чирләгән вакытта эшләп кайран тәҗрибә туплап калган кеше дип әйтсәм ялгыш булыр, ну, кеше арасында инде күренә башлаган кеше идем. Шуннан 84 елның менә шушы вакытларында мине председатель итеп куйдылар. Инде әйтәсе килә, мин иң беренче рәхмәтле шушы туган авылым халкына. Туган авылым халкы төшенчәсендә минем өчен ул Наласа гына түгел, Зур Бирәзә, Урта Бирәзә. Чөнки менә мин 12 ел эшләү дәверендә үземә бер чынлап торып каршы әйткән кешене күрмәдем, миңа бер кеше начар сүз дә әйтмәде. Инде үзем дә яхшы булырга тырыштым. Кайбер әйберләрне күрергә, күрмиенчә дә калган вакытлар күп булды. Кешеләрне милиция юлында да бик җиртмәдем. Бераз үзебез тәрбияләп алсак та, ну, әйтәсе килә, менә минем өчен иң беренче инде зур ярдәмчеләр булды шушы авылдагы электән эшләгән кешеләр. Бу иң беренче чиратта хөрмәтле Җәләлетдинов Таһир абый. Икенче урында әйтер идем мин Галиев Зиннәт абыйның мәрхүмне, урыны җәннәттә булсын. Бик әйбәт кеше. Зиннәт абыйның турында төрле сүзләр әйтелсә дә, ул кешегә бер вакытта ачу саклап, аның өстеннән менә жалоба белән менә бер тапкыр да минем җаныма кергәнем хәтерләмим. Шуннан соң Латыйп Равил абый бик шулай әйбәт эшләде. Бирәзәдән әйтер идем мин, бик зур рәхмәтле мин җаным Равил абыйга, Рәхимов Әнвәр абыйларга, Гомәр абыйга. Алар барысы да миңа гел яхшылыкка гына эшләргә өндәделәр. Шулай ук инде менә үземнең яшьтәшләр, бергә эшли башладык. Мин бик зур рәхмәтле Таһир белән Камилгә. Алар белән без инде баштан бергә эшли башладык. Шулай ук Хәлил Рәдиф белән бик озак еллар бергә эшләдек. Ул да менә безнең шушы вакытта эшләгән эшләрнең нәтиҗәләренә ирешүгә бик зур өлеш керткән кешеләр. Шулай ук әйтәсем килә, минем менә бик зур хөрмәт белән Вахитов Марат кайтып эшли башлады. Ул бик зур хезмәт кертте. Мифтахов Рәдиф бик тырышып эшләде. Озак еллар буе мин куеп калдырган бригадир Илнур Хасанов бик яхшы итеп эшләде һәм үзенең хезмәтен бик күп кертте дип әйтәсе килә. Мин инде Илнур турында аерым басым ясап әйтәсе килә. Мин теге колхозда председатель булып эшләш, үзем яшь булгандырмы, машина белән йөрүгә бик тилмердем. Менә Илнур белән утырып йөри башлаганнан соң, мин беркем дә грузовой машинага утырып йөрмәдем. Ул мине гел шулай кадерләп кенә чыкты дип әйтәсе килә. Но авылдашлар турында, монда бөтен кешене дә әйтеп үттеләр. Мин инде Исрафил миңа килеп әйткәч, бөтен кешеләрне мактап, шулай итеп искә телгә алып сөйләрмен дигән. Менә монда залда утырган барлык кешеләр алар. Менә һәр шушы рәт буенча китәсең икән, или мин урам буенча саныйм инде. Бөтен кешеләргә дә менә шулай зур рәхмәтлемен. Менә монда Шамил абыйга зур итеп бүләк бирделәр инде. Шамил абый дөрестән дә ул безнең колхозның иң төп фигураларыннан берсе. Студент вакытта ук ул безне чәчү чәчәргә дә өйрәтте, бәрәңге ташырга да өйрәтте һәм бүтән авыл хуҗалыгы эшләренең нечкәлекләренә дә өйрәтте. Ул инде җитәкче кеше, бер бригадир белән генә дә, бер специалист белән генә дә эшләми. Әле шушы эшләгән кешеләр арасында неформальный лидерлар һәрбер коллективта бар һәм шулар белән дөрес итеп, дөрес мәгълүматта эшләсәң, ул инде гел үзенең нәтиҗәсен биреп торды. Менә шушы трактористлар арасында әйткәнемчә Шамил абый, Хасанов Харис абый бик шундый дәрәҗәле һәм тәртипле кешеләр ие. Мин бик хөрмәтлемен менә шушы залдан Гафуров Рафаил абыйга. Мин аны инде берничә тапкыр әйткәнем дә бар, безнең авылда Гафуров Рафаилдән дә әйбәт кеше юктыр дип. Чөнки ул любой авыр вакытта гел поддержать итеп, шулай иттереп эшләгән кеше. Шулай ук механизаторлар алар бик күп. Инде бөтенесен дә әйтмәм, терлекчелектә эшләгән апайлар, менә алар инде без мин колхозга 82 елны кайтып эшли башладым. Ул вакытта 50 яшь булган кешеләргә инде бүгенге көндә 77-78 яшь. Инде безнең үзем дә күңел ышанмый, уже 53 яшь үзем белән үземә дә бара. Но шулай да һәрегезгә бик зур рәхмәт. Менә монда утыралар, әмә Фәймә апайлар, алар бит без бергә эшләгән кешеләр бөтенесе дә. Миниса апай белән утыра. Әйләнеп китсәң һәм монда бөтен залны санап чыгарга кирәк. Мин үзебезнең авыл халкына шул хәтле зур рәхмәтле. Алар мине яшьтән эшләргә өйрәттеләр. И кеше арасында җиргә өйрәттеләр. Һәм шушы эшнең нәтиҗәсе инде аларның тәрбиясе миңа гел кая гына эшләсәм дә зур ярдәм булып тора. Ну, колхозда действительно эш нәтиҗәләре әйбәт булды. Без инде ул вакытларда газын да кертеп өлгердек. Әле ничәдер ел ул газны бушка җагып яшәдек. Ашлыкны инде аны кайтарып бирәдек. Миңа ашлык кирәк түгел дип әйткән кешеләр дә заманнарында булды. Гомумән алган вакытта ул сыр үзенең мин эшләгәнгә күрә түгел, гомумән ил буенча бик шундый уңышлы еллар булды. Ул вакытта юлларга асфальт та салынды, яңа өйләр дә салынды, техника күп кайтты, яшьләр авылда бик күп калды һәм ул вакытта авыл бер кабат яңа яшәрешен кичерә башлаган иде. Ну, бүгенге көндә менә мин инде илдә җиргәчнән күп күрәм. Безнең авыл үзенең төзеклеге, матурлыгы белән бик күп авыллардан республиканың аерылып тора. Иң беренче чиратта менә бик зур рәхмәт әйтергә кирәк Исмәгыйлев Рафилгә. Кайсы гына авылга барып керсәң дә хәзерге көндә бөтен җирдә дә җимерек фирмалар, таралып беткән шундый производственный корпуслар. Әле безнең колхозның бер генә, менә без эшләгән, Мирзаян абыйлар эшләп калдырган производственный корпуслары таралмады. Алар барысы да яхшы дәрәҗәдә, яхшы сыйфат белән инвесторлар кулына бирелде. Дөрестән дә инвестор килгәченнән күп кешеләр инде шикләнеп тә калдылар, авыр кебек тә тоела. Ну, ул авырлыклар, менә күрерсез, бер ел, тагын бер елдан соң бөтен кешене эшле дә булыр, ашлы да булыр. Чөнки инде менә мин Габдулхай Сыпыч белән звонить сөйләшкән инде бәйрәм алдыннан, ул Германиягә китте. Шуңа күрә катнаша алмыйм. Бөтен халыкка минем исемнән синең сүз үтә, шулай сәлам әйт. Без инде барысын да яхшы итеп эшләргә, кешегә һәм эшләргә һәм яшәргә мөмкинлек тудырырлык итеп эшләргә тырышырбыз дип үзенең сәламен җибәрде. Сезнең барыгызга бик зур рәхмәт. Мин бүгенге көндә васыйл булып йөрүем белән бары тик сезгә бурычлы һәм мин бай бер вакытта да онытмыйм. Сезгә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Васил абый. Менә безнең сезнең балалар, мин сезгә хәтердә калган истәлекләрне генә сөйләп. Без менә сезнең шикелле мондый матур тормышны күрмәдек. Безнең, менә мин үзем урта хәлле крестьян малае булсам да. Васил абый, безнең янга кайтканыгызга, менә шундый теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм менә без сезгә бер диск бүләк итәбез. Менә бу диск гади генә диск түгел. Монда сезнең әтиегез Ибраһим абзыйның Инде 80 нче елларда укучылар белән очрашу вакыты магнитофон тасмасында язылган шушы очрашу мизгелләре һәм дискка күчерелде. Һәм инде менә бу музей, бу дискның төп нөсхәсе музейда саклана. Хөрмәтле авылдашларыбыз, барыгызны да музей ачылуга чакырабыз. Һәм инде Васил абыйга менә шушы дискны бүләк итәбез. Берсен Гали абзыйга тапшырырсыз. Тагын бер тапкыр бик Әйдәгез, алкышлап алыйк Васил абыйны. Күмәк хуҗалык бөртекле ашлык җитештерүдә елдан-ел яңа үрләр яулый, сөт җитештерү арта. Алдынгы механизатор һәм терлекчеләрнең уртак тырышлыгы белән ирешелә бу уңышларга. Менә алар кемнәр? Илгиз һәм Илнар Ситдыйковлар, Госман Шагисламов, Ринат Шәйхиев, Данил Гыйльметдинов, Рәдиф Галиуллин, Зөфәр һәм Нәкыйп Сираҗиевлар, Әхтәм Гарипов, Марат Шагисламов, Шамил Сабирҗанов, Даниял Әхмәтҗанов, Илнур һәм Илгизәр Хәсәновлар, Фердинанд Әгълиуллин, Радик Шагисламов, Резидә Галиуллина, Римма Шәмсетдинова, Нәкыя Мөхетдинова, Фәния Мөхетдинова, Резидә Хәлиуллина, Лилия Мөхәммәтҗанова, Фирдәвес Әгълиуллина һәм башкалар. Сезнең хөрмәтегез алдында, сезнең хезмәтегез алдында баш иябез һәм хөрмәтебезне матур бию аша җиткерәбез. Авылыбызның яшәешен дәвам итеп, берсеннән-берсе акыллы, тырыш дүрт егеткә гомер биргән алтын куллы токарь Рафис урыны җәннәттә булсын һәм тыйнак Фәния Мөхетдиновлар эшләре, гамәлләре белән генә түгел, ут уйнатып башкарган биюләре белән дә халык күңелендә. Сәхнәдә аларның улы Фәнил Мөхетдинов, татар халык биюе. Зур рәхмәт, Фәнил. Бик зур рәхмәт. Шунысы игътибарга лаек. Наулас авылында балаларның күңелләрендә туган җиргә, туган авылга мәхәббәт уяткан, киләчәкләрен үз авыллары белән бәйләгән гаиләләр дә күп. Шундыйлардан Арслангали абый Мөхетдиновның уллары Нургали, Рафис. Рафиснең дүрт улы, Әхмәт абый Лотфуллинның уллары Таһир, Камил. Мифтах Галиуллинның уллары Госман, Солтан. Госман Нәҗметдиновның уллары Гомәр, Зөфәр, Рәсих. Хәмит Фәттаховның уллары Гадел, Алмаз. Илдус Гәрәевның уллары Илгиз, Илсур. Калимуллин Харис абыйның уллары Азат, Булат. Исмәгыйль Исмәгыйль Сабировның уллары Хәйдәр, Илдар, Мөнир. Рәис Исмәгыйлевның уллары Рафил, Радил, Рамил. Йосыф Шәйхетдиновның уллары Мансур, Мәгъсүм. Гарәфи Гәрәевның уллары Рәфкать, Рәшид. Мөхәммәт Мифтаховның уллары Рөстәм, Рәдиф, Фаил. Таһир Сабирҗановның уллары Шамил, Наил. Нурзада Хәлиуллинның уллары Рәдиф, Рөстәм. Иншалла, Рәдиф абыйның биш улы арасында авылда төпләнгәннәре дә булыр дигән өметтә калабыз. Әдһәм Гыйләҗевның уллары Галләм, Вәзыйх, Әхлиуллин Шәрифулла абыйның уллары Фердинанд, Фәрит, Төхвәтуллин Гарифулла абыйның уллары Равил, Рәшит, Ринат, Шаһиев Габдрахман абыйның уллары Нәкыйп, Айдар, Мәннәф, Гарифуллин Сафа абыйның уллары Мансур, Тәлгать, Мифтахов Мансур абыйның уллары Илнур, Зиннур, Хәбибуллин Габдулла абыйның уллары Рөстәм, Рәдиф һәм башкалар. Әтиләренә лаеклы алмаш булып, аларның һөнәрләрен үз итеп уллары килә, Рафаэль абый һәм Фаил, Наил Гафуровлар. Рафаэль абый алдынгы механизатор, Фаил алдынгы шофер, аларның техникасы һәрчак төзек, тәүлекнең теләсә кайсы сәгатендә юлга кузгалырга әзер. Наил исә урып-җыю вакытында комбайнга утыра. Шушы урында Тагын Рафаэль абыйның туганы, авылдашыбыз, Арча газ хезмәте җитәкчесе Ринат Гафуров турында әйтеп китмәсәк, кичәбез тулы булмас кебек. Ринат абый, иң күңелле, ярдәмчел, кешелекле, аңа һәрвакыт нинди дә булса ярдәм сорап мөрәҗәгать итәләр. Ә ул исә бервакытта да авылдашларының гозерен кире какмый. Авылның 500 еллыгына әзерлектә, мәчетне төзекләндерүдә спонсор ярдәме күрсәтте. Ринат абый, әйдәгез әле тагын бер кат басып, халыкка күренегез әле. Көчле алкышлар Әйдәгез, белән алкышлыйк әле Ринат абыйны. алкышлыйбыз. Шөкер, Наласа авылында андый гаиләләр шактый. Орденлы механизатор Харис абый һәм озак еллар бригадир булып эшләгән Илнур, елның теләсә кайсы фасылында тырыш хезмәт куйган тракторчы Илгизәр Хәсәновлар, алдынгы механизатор Әхмәт абый һәм көнне төнгә ялгап эшләүче, яз-көз бакча эшләрендә авыл халкына хезмәт күрсәтүче Азат, аз сүзле, әмма эшен җиренә җиткереп башкара торган алтын куллы механизатор Әхтәм Гариповлар һәм шушы гаиләдә туып үскән тагын бер авылдашыбызны хөрмәтләп телгә аласы килә. Ул Наласа егет-кызларына авыл хуҗалыгы буенча югары белем алырга ярдәм итүче, юл күрсәтүче, Казан дәүләт авыл хуҗалыгы институты ректорының фән эшләре буенча урынбасары Әхәт абый Гарипов. ТАССРның атказанган авыл хуҗалыгы механизаторы Илгиз абый һәм озак еллар тракторда, комбайнда эшләп матур хезмәт үрнәге күрсәткән уллары Илнар һәм Ленар Ситдыйковлар. Сүз уңаеннан, тагын берничә көннән Илгиз абыйның зур юбилее, аңа 60 яшь тула. Илгиз абый, әйдәгез әле, сезне сәхнәгә чакырабыз, рәхим итегез әле бирегә. Илгиз абый кайда безнең? Хәерле көн, авылдашлар. Әлбәттә, сорау кирәкме, Илгиз абый? Бәлки авылдашларны менә шушы юбилей белән котлап кына китәргә кирәктер сезгә. Нинди теләкләрегез бар, нинди фикерләрегез бар? Менә шушы юбилей елларында, менә шушы матур көннәрдә, инде сез күп еллар буе колхозда механизатор булып эшләдегез. Илгиз абый югалды. Ул тракторда булса югалмас иде, но монда югалды. Әйдәгез, Илгиз абыйны котлау өчен сәхнәбез түренә, Тәбрикләү өчен сәхнәбез түренә, бәйрәм белән котлау өчен сүзне Арча муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, юбилей комиссиясе председателе урынбасары Исмәгыйлев Рафил Рәис улын чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле авылдашлар, Наласада әйбәт механизаторлар күп, ләкин Илдус абый кебек заслуженныйлары бик сирәк. Шуңа күрә, Илгиз абый, бөтен авылдашлар исеменнән, район җитәкчелеге исеменнән сине бүгенге менә шундый дәрәҗәң, бүгенге юбилеең белән чын күңелдән котлыйсы килә. Сиңа саулык, сәламәтлек, тазалык, әле күп еллар үзеңнең хезмәтең белән, булуың белән авылдашларны сөендерүеңне теләп калабыз. Менә бусы мәчеткә йөрү өчен. Түбәтәй, бусы истәлек бүләге. Бик зур рәхмәт. Иптәшләр, безнең менә элек элек тә тә, хәзер дә механизаторларыбыз күп, алдынгы терлекчеләребез, игенчеләребез. Безнең бер категория әйтелмәде, Наласа көрәшчеләре белән дә данлыклы. Без аның элеккеләрен алдагы кичәләрдә искә төшереп сөйләрбез. Бүген дә безнең көчле көрәшчеләребез, көчле спортчыларыбыз бар. Шуларның берсе Мөхәммәтҗанов Раиф. Мөхәммәтҗанов Раиф. Ул соңгы 3 елда район күләмендә, республика күләмендә бик күп бүләкләр алды. Раиф бик күп бүләкләр алды. Ләкин мәгълүм сәбәпләр аркасында аның бүләкләре юкка чыкты һәм Раиф моны, минем белүемчә, бик авыр кичерде. Шуңа күрә менә уйладык та, Раифның бөтен бүләкләрен яшьләр бүлеге белән берлектә без торгыздык, восстановить итәргә булдык. Менә шуңа күрә халык алдында үзе булса үзенә, булмаса әнисенә мин бөтен бүләкләрен Раифның тапшырасым килә. Рәхим итеп чыгып алыгыз. Менә анда аның бөтен грамоталары, өч елда алган һәм медальләре. Медальләре. Аның беренче урыннары да бар, икенче урыннары да. Һәм кечкенә генә яшьләр бүлеге администрация исеменнән бүләк. Бармы, Раиф, монда? Котлыйбыз. Киләчәктә дә сиңа Наласа данын югары тотып, яңа спорт үрләре, яңа уңышлар телибез. Инде юбилей темасына, иптәшләр, шушы эшне оештырып йөрүчеләрнең берсе буларак, берничә сүз әйтеп китәсе килә. Менә бу фикер башка килеп, шуннан берничә фикердәш табып, шушы фикерне халыкка чыгаргач, әлбәттә, Асылган әйткәнчә, аптырабрак караучылар булды, шундый авыр вакыт, ни вакыт, сезнең эшегез юкмы әллә, акчагыз күпме әллә дигән сүзләр булды, көлебрәк караучылар булды. Но мин уйлыйм, менә бүгенге чарадан соң, бүгенге кичәдән соң безнең авылдашларның күбесенең фикере үзгәргәндер. Бу безнең төпле фикеребез, төпле эшебез дип саныйм. Безнең максатыбыз бик изге, бик гади. Бу, беренчедән, авылның безнең исемен күтәрү, авылның тарихын өйрәнү, авылны төзекләндерү, чистарту, Наласаның данын республикада, районда ишеттерү, аның проблемаларын күтәрү, халыкны берләштерү һәм башка изге теләкләр. Мин үзем бераз еракта булмаса да, читтә эшләп, кайтканда авылны бик яратып, сагынып кайттым. Бик күп кешеләр аптырадылар да. Һәм менә монда җитәкче булып эшләү дәверендә кичләрен озак утырасың, уйлана идек. Без авылны, авыл өчен ничек ялабыз без? Без авылның тарихын нигә белмибез? Авыл, авыл кешеләрен ничек берләштереп була? Ничек аларны шушы авылны яратырга этәреп була? Үзенең тормышы яхшыртырга этәреп була? Чынлап та, әгәр дә дөресен әйткәндә, без авыл тарихын, Кытай тарихын беләбез, күбебез, авыл тарихын белмибез. Менә мин җегет булып җиткәнче бер легенда ишетеп, шул легенданы бөтен авыл тарихы минем өчен шул иде. Бер кеше килеп урнашкан урман арасына, аның Налас дигән эте булган, шуннан Наласа авылы килеп чыккан дигән бөтен тарих белгән шул иде. Хәзер инде менә безнең бу чаралар нәтиҗәсендә эшләп, безнең галимнәр белән нигә кереп, эшкә кереп, күп кенә әйберләр ачыла. Менә бүгенге көндә тарих языла. Бүгенге көндә Наласа турында китап языла. Бүгенге көндә Наласа турында кино төшерелә. Бүгенге көндә Наласаның инде здание бүлмәләре булды, музей эшләнә. Безнең музей эшләүчеләребез дә, безнең кино төшерүчеләребез дә, безнең китап язучыларыбыз да бүген безнең залда. Аларның инде кайсы берләренең исеме әйтелде, кайсы берләренеке әйтелмәгән. Менә бу шундый масштабный зур эш һәм инде күпчелек кеше мин бу эшкә тартылыр, мораль яктан да, материаль яктан да ярдәм булыр дип ышанам. Берничә кешене генә бүгенге көндә иң актив катнашкан бу эштә, иң зур ярдәмче һәм иң зур патриотлары булган авылның берничә кешене әйтеп китәсе килә, калганнары үпкәләмәсен. Иң беренче чиратта бу Исрафил Рахматуллович Насыйбуллин. Мин аралашкан кешеләр арасыннан бүтәннәр үпкәләмәсен, авыл өчен шул хәл тырышып, шул хәлне бу эшкә тартылып йөргән әле кешене күргәнем юк. Бик зур рәхмәт, Исрафил. Шуннан инде безнең зур бизнесменнарыбыз авылдан чыккан зур теге акчалата зур ярдәмнәр күрсәтеп торган кешеләребез бик юк, но үзебезнең районда эшләгән, ил күләмендә эшләгән, республика күләмендә эшләгән кешеләр юк дип әйтәсем килә минем. Менә үзебезнең районда эшләгән эшмәкәрләр, беренче чиратта Төхвәтуллин Динар Илдарович, иң беренчеләрдән булып бу эшкә алынды һәм бүгенге көндә инде ул үзеннән, үзенең эшләгән акчасыннан 60 мең сум күләмендә бу эшкә ярдәм итте. Менә күрәсез кергәндә, Наласа дип ялтырап, төнне, төне көне күренеп тора торган әйберне, моны Динар Төхвәтуллин эшләп куйды. Тагын Ринат Шакурович Гафуровны әйтәсем килә. Мәчетле мәчеткә булышты, акчалата булышты. Нәрсә сорасак та, җегетләр килегез, ярдәм итәм дип тора. Шулай ук Нияз Нафикович, Нияз Нафикович, Россельхозбанкның филиалының җитәкчесе районда, авылдашыбыз. Бүгенге көндә ул эш белән китте еракка. Аның туганнары монда катнаша булыр. Аңа бик зур рәхмәт. Ул да ничә сорасаң да, Рафилә була, Рафилә була, эшлибез дип ярдәм итеп тора. Менә шундый кешеләр күбрәк булса, без бу эшне, әлбәттә, яхшы сыйфатлы итеп, матур итеп башкарып чыгарбыз. Инде без эшне башладык. Иң беренче мин уйлыйм, башладык без менә менә шушы үлгән бабайларыбызга һәйкәл торгызудан матур итеп. Монда да авылдашлар бик актив катнашты. Шуннан без озаклык белән булса да, менә Рәшит абыйның зур тырышлыгы белән һәм авылдашларның тырышлыгы белән мәчетебезне инде ремонтлап бетереп киләбез. Шуннан зиратыбызны бер кат әйләнеп чыктык, карап чыктык. Шуннан менә инде төрле юллар белән клубыбызны ремонтына, су системасының ремонтына һәм башка төрле эшләргә тотынабыз. Менә болар барысы да, әлбәттә, вакыт сорый, материаль чыгымнар сорый һәм кешенең катнашуын сорый. Бу гына түгел, без монда иң зур максатларның берсе итеп куябыз, авылның йөзен үзгәртү, аның урамнарын матурлау, яшелләндерү, анда парклар эшләү, андагы җылга саен, җылга башы саен булган чүплекләрне икенче елга юк итү. Менә иң зур, иң проблема, әйтәм мин, авылда чисталык булдыру. Бу барыбызга да кагыла торган, барыбыз да эшли торган эшләр. Шуңа күрә алдагы планнарыбыз, әгәр дә болай бер-ике дип әйткәндә, безнең менә бусы инде беренче зур мероприятие булды, безнең ветераннарыбызны котлау, зурлау, хуҗалык тарихын өйрәнү. Моны оештыручыларга, менә шундый гади, җылы, матур итеп оештыручыларга бик зур рәхмәт, тагын бер кат. Икенче безнең зур мероприятие менә шул залда матур итеп юбилей елын каршылау булыр. Аны без төрләндереп матур итеп каршыларбыз. Январь ахырында без авылның мәгарифен өйрәнү, мәктәп тарихын өйрәнү, мәктәпнең 30 еллыгын үткәрүен планлаштырабыз. Бусы январь ахырында. Менә аңа хәзердән әзерләнә башларга кирәк. Бу, опять-таки, безгә нагрузка эш. Шуннан соң февраль ахырында зур көрәшчебез Әхәт Закиров призына зур итеп зональный ярыш үткәрүне планлаштырабыз. Шуннан март ахырына зур итеп яз бәйрәмен үткәрүне планлаштырабыз. Апрель ахырына басуга чыгып киткәнче зур итеп авыл җыены үткәрүне планлаштырабыз. Может, кечкенәрәк концерт белән булыр. Авылда торган проблемаларны үз алга чыгып бөтен халык тарафыннан өйрәнүне һәм шунда ук менә әле фикерләшәсе бар, авылда җәмәгать советы төзүне дә планлаштырабыз. Бу җәмәгать советы авылдагы иң авторитетлы нәселләрдән, депутатлардан, андагы оешма башлыкларыннан һәм башкалардан тора торган шундый җәмәгать советы булырга тиеш. Чөнки бөтен әйберне, иптәшләр, районга да, инвесторга да, башкага да кагылып булмый. Авылны без йөзен аның үзебез алып барырга тиеш. Күп әйберсен үзебез алып барырга тиеш. Эшләр, бөтен экономик мөнәсәбәтләр шуңа бара хәзер. Авылның үзенең доходлары, үзенең кешеләр көче белән, үзенең Үзенең кешеләр көче белән барырга тиеш киләчәктә. Шуннан май ахырында зур итеп җыр бәйрәме үткәрергә планлаштырабыз. Матур итеп, алмагачлар чәчәк атканда, кич белән яшеллектә бер ел үткәргән идек без аны. Шулай итеп җыр бәйрәме яки балалар сабантуе формасында. Шуннан инде бу бәйрәмнең кульминациясе, менә чын юбилей шунда була инде, июнь ахырында Наласа авылының сабан туе, 500 еллык Наласаның сабан туе. Менә безнең шундый планнар, һәм без сорыйбыз комиссия исеменнән, безнең бу планнарны менә шунда торган олы кешеләр расласыннар иде, аңа ризалыкларын бирсеннәр иде, һәм бергә без матур итеп шушы эшне дәвам итсәк иде. Бүгенге кичәгә килүегез, катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бигрәк тә тагын бер кат әйтәм, бу кичәне оештырып, олыларыбызны шулай зурлаган кешеләргә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Шунысы да игътибарга лаек, алда санап кителгән гаиләләрнең икенче канатлары Рәшидә апа Гафурова, Миниса апа Хәсәнова, Гөлсия апа Ситдыйкова, Фирая апа Гариповалар барысы да Октябрь колхозының уңган савымчылары. Хөрмәтле апалар, тырыш хезмәтегез белән бергә шушындый игелекле уллар тәрбияләп үстергәнегез өчен рәхмәт сезгә! Хәзер башкарылачак җыр. Сезнең өчен, сезнең гаиләләрегез өчен. Сезнең өчен җырлый Раил Мөхетдинов. Олы юлдан тауга киткән чакта таң җиленнән томан таралды. Авыл башындагы кушнар атка атлар да бит борылып карады. Һаваларда торна тавышлары ишетелә, канат кагышлары. Кышларда да кеше язмышлары чит җирләргә кайтып барышлары. Һаваларда торна тавышлары ишетелә, канат кагышлары. Кышларда да кеше язмышлары чит җирләрдән кайтып барышлары. Туган якының хәбәрләрен белдек, узаннардан искән җилләрдән. Күпләребез олы юлдан кире кайта алмады ерак илләрдән. Һаваларда торна тавышлары ишетелә, канат кагышлары. Кышларда да кеше язмышлары чит җирләрдән кайтып барышлары. Һаваларда торна тавышлары ишетелә, канат кагышлары. Кышларда да кеше язмышлары чит җирләрдән кайтып барышлары. Кышларда да кеше язмышлары чит җирләрдән кайтып барышлары. Чит җирләрдән кайтып барышлары. Бүгенге авылга үз эшен яхшы белгән белгечләр, кадрлар кирәк. Аларның сафын яшьләр хисабына гына тулыландырырга мөмкин. Шул юлда мәктәпнең роле бәяләп бетергесез. Районда билгеле бер урынлы булган Наласа мәктәбенең матур үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге турында бүгенге кичәдә генә ачып, сөйләп бетерерлек түгел. Шуңа күрә без мәктәп тормышын чагылдырган аерым бер кичә үткәрергә булдык. Җае да чыгып тора. 2010 ел укытучы елы дип игълан ителде. Яңа елга чыккач, барыгызны да шул кичәгә чакырып калабыз. Авылыбызны бер яктан тирә-юньгә Наласа җыры таныткан булса, Даныбызның еракларга таралуына икенче яктан көрәшчеләр төбәге булуыбыз сәбәпчедер. Бу бәлки халыкның милли бәйрәмнәре, бигрәк тә Сабан туе яратуыннан, гасырлардан килгән гореф-гадәтләрне кадерләп саклавыннан килгәндер. Шул көрәшчеләрнең берсе Әхәт абый Закиров күпләргә билгеле. Ул 22 ел буе Арча, Казан Сабантуйларында мәйдан тота һәм берәүгә дә бил бирми. Менә шул данлыклы көрәшчебез призына авылыбызда татарча көрәш бәйгеләре үткәрү традициягә керде. Бу бәйгеләрдә яшьләрнекенә республика Сабантуй батырлары, көрәш ветераннары Зиннәт абый Вәлиев, Фәрит абый Әхмәтҗанов, Юлдаш абый Хәкимовлар, район, авыл Сабантуе батырлары Мансур абый Мифтахов, Мансур абый Насыйбуллин инде кунак буларак катнашалар. Аларның данлы юлын Айрат Зарипов, Фәнил Әхмәтҗанов, Хәйдәр Вәлиев, Илфат Төхвәтуллин, Айрат Әсәдуллин, Марат Шаһисламовлар дәвам итте. Районда гына түгел, республика ярышларында катнашып призлы урыннар яулаган мәрхүм Рамил Шаһисламов, Наласа данын яклаучы өметле көрәшчебез Радил Шаһисламов, Илнур һәм Айнур Әһлиуллиннар, Рәмис Хәлиуллин, Рамил, Фәнил, Раил Мөхетдиновлар, Зөлфәт һәм Айтуган Сираҗиевлар, Фатих Габдрахманов, Динар һәм Хәлил Шакировлар, Ягъфәр Мөхетдинов, Фәрит һәм Рөстәм Галиуллиннар, Рөстәм Сабиров, Раиф Мөхәммәтҗанов, өметле яшь көрәшчебез Фаяз Зарипов һәм башкалар, укытучы-тренер, үзе дә көрәшче Таһир Лотфуллин шәкертләре. 1996 ел елдан бирле түгәрәк гөрләп эшләп килә. Балалар көрәшкә бик теләп тартыла һәм үзләренең уңышлары белән даими сөендереп килә. Аларга да алда зур матур җиңүләр телик. Наласа көрәшчеләре төбәге дигән марканы һәрвакыт югары тотарга насыйп булсын. Ә хәзер, әйдәгез, чыннан да алкышлап алыйк әле үзләрен, көрәшчеләребезне. Чөнки Наласабызның даны еракларга нәкъ тә шул көрәшчеләр алып киткән. Ә хәзер сәхнәдә баян түгәрәгенә йөрүче укучылар ансамбле, алар башкаруында көйләр тезмәсе, көрәш батырларына, мәктәп коллективына, укучыларыннан бәйрәм бүләге булып яңгырасын. Баянчыларны алкышлыйк әле. Менә безнең авылыбызда никадәр үсеп килүче талантлар бар. авылдашлар, нинди өметле гармунчылар бар. Аларның җитәкчесе Миннегөл Әхмәдуллина. Әйдәгез, алкышлыйк әле аларны тагын бер кабат. Наласа сәхнәләрендә аларның чыгышлары өзелмәсен иде. Колхозның экономикасы нык булса, көнкүреш яхшырса, авыл кешесенең күңеле дә дәртлерәк була, ул сәхнәгә, китапка тартыла. 1924 елда авыл тарихында беренче тапкыр спектакль куела. Яшьләр Камалиев Сәлах дигән кешенең лапасында Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябануын уйныйлар. Тамашаны карарга кеше аз килүгә карамастан, әлеге беренче спектакль уйналу вакыйгасы яшьләргә дәрт, рух өсти. 1927 елда Субаш Аты авылыннан килгән Солтан дигән иптәш избач булып эшли башлый. Концерт, спектакльләр кую ешая. Гомумән, сугышка кадәрге елларда авылда концерт-спектакльләр куеп күңел ачу гадәти хәлгә әйләнә. Үзешчәннәр берничә тапкыр Арчага да киләләр. Сугыш вакытында уздырылган смотрда да авыл халкы сынатмый. Сәгыйтов Шәмсетдин, бию, Әхмәтҗанов Мөхәммәтҗан, скрипка, Мөхәммәтҗанов Хәкимҗан җыр белән башта Наласада, аннары Арча белән Казанда чыгыш ясап, көчле алкышлар яулыйлар. Хәкимова Язилә, Хөснетдинов Васил, Зәйнетдинова Бибинур, Габдрахманов Әдһәм, Хәдиуллина Рауия, Шәйхетдинов Мансур, Сабирова Сания, Төхвәтуллина Флюра, Сафиуллин Габдрәшит, Әхмәдуллина Миннегөл, Әсәдуллина Венера кебек сәхнә ветераннары олы хөрмәткә лаек. 1972 елда авылга нур өстенә нур өстәп, ак таштан мәдәният йорты калкып чыкты. 300 урынлы тамаша залы, иркен сәхнә, үзешчәннәр өчен бүлмәләр, уку залы булган китапханә һәркемне сокландырды. 1971 елда оешкан Ринат Гыйләҗев җитәкчелегендәге Наласа халык уен кораллары ансамбле Казан, Ульяновск, Ташкент тамашачысы алдында чыгыш ясый. 1977 елда беренче Бөтенсоюз фестивалендә лауреат исеменә лаек була. Узган гасырның 30 елларында ук чисталыгы, төзеклеге белгән телгә алынган авылыбыз хезмәт сөйгән авылдашларыбыз тырышлыгы белән тагын да үсте, матурланды. Оптимальләштерү җилләре безне читләтеп үтте. Авылда урта мәктәп, мәдәният йорты, китапханә, кибетләр, балалар бакчасы, медпункт эшли. Аларның һәрберсенең матур үткәне, тарихы бар. Төрле елларда мәдәният йорты җитәкчеләре булып эшләгән Сабирова Сания, Гыйләҗиева Әлфия, Төхвәтуллина Флюра инде арабыздан китсә дә, истә калырлык эшләре белән күңелдә калган Низаметдинов Әнвәр, китапханә мөдире Хадиуллина Рауия апа, халык сәламәтлеге сагында көн дими, төн дими, буран дими, яңгыр дими, хезмәт иткән олы хөрмәт, ихтирамга лаек сәламәтлек саклау отличнигы Азия апа Вахитова, балалар бакчасын оештырып җибәргән Сәгъдиева Гөлҗиһан, Гарифуллина Тәзкирә, кибетчеләр Латыйпова Мәдинә, Шәрипова Әнисә, Сабирова Илсинә, Галиуллина Фәридә, кооперация ветераннары Нәбиуллина Нурания, Зарипова Рәшидә, Халитова Тәгъзимә һәм башкаларның хезмәте онытылырлыкмыни? Авыл үзе бер дәүләт кебек. Үзегез күрәсез, аның җитәкчеләре дә, маңгай тирен тамызып эшләүчеләре дә, укытучылары да, культура хезмәте күрсәтүчеләре дә бар. Әле араларында Нәҗметдинов Әнвәр абый, Сәйдәшева Әминә апа, Мөхәммәтҗанова Раушания апа, Габдрахманов Әдһәм абый кебек авылыбызда булган һәр яңалыкны куанып, кимчелекләре өчен борчылып, матбугатта яктыртып барганнары да булды. Өчесе дә мәрхүмнәр инде. Авыр туфраклары җиңел булсын. Аларның юлын матур-матур очерклар, мәкаләләре белән Гыйльметдинов Әхәт, Нәҗметдинова Гөлчирә һәм башкалар дәвам итте. Инде менә авылдашыбыз, Татарстан Журналистлар союзы члены, Шәһри Казан газетасының бүлек мөдире Галиуллин Рөстәм Госман улы 21 яшендә Татарстан Республикасы Язучылар берлегенә кабул ителде. Аның Татарстан китап нәшрияты чыгарган беренче китабын кулыбызга алдык. Ниһаять, 500 еллык тарихы булган Наласа авылыннан язучы чыкты, дип куанабыз. Рөстәм бүген бездә кунакта. Барыбыз да сине тәбрик Тәбрик итәбез, Рөстәм! Алга таба да иҗат уңышлары телибез. Каләмең һәрвакыттагыча үткен, фикерләрең кыю булсын! Әйдәгез әле, алкышлыйк әле Рөстәм Галиуллинны. Рөстәм, басып күрен инде авылдашларга. Менә ул безнең арада. Озак еллар мәдәният йорты директоры булып эшләгән Төхфәтуллина Флюра апа, Төхфәтуллин Ирекләр үткәргән кичәләр, спектакль-концертлар әле дә халык күңелендә. Наласа халкы үзе атказанган исеме биргән артистлары Гыйльметдинов Әлтаф, Төхвәтов Рамил, Төхвәтуллин Ирекләр тудырган халыкчан образларны сагына, аларның алда да спектакльләрдә катнашуларына өмет өмет итә. Төхвәтуллиннар гаиләсе авыл өчен бик күп изгелекләр кылган гаилә. Берәр чара үткәреләме, алар бу чараның спонсорлары. Югары чишмәсен яңадан бурап, айлы манара куйган да алар. Инде барыгыз да күргәнсездер, авылыбызның 500 еллыгына Илдар абый, аның уллары Динар, Дамир, Ирек Төхвәтуллиннар үз хезмәтләре белән тапкан хәләл акчаларына авылга керү юлына искиткеч матур юл күрсәткече ясап куйдылар. Даими рәвештә мәчетне, зиратны төзекләндерүдә зур өлеш кертәләр. Гомере сәхнәдә, кеше күз алдында үткән Флюра апа да изге юлда. Абыстай булып, тәрбияви вәгазьләре белән авылдашларына хезмәт итә. Рәхмәт сезгә! Кылган изгелекләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын иде. Алдагы гомерегез сау-сәламәт булып, тынычлыкта, муллыкта үтсен. Әйдәгез, алкышлыйк әле шушы көчле дип әйтик, инде зур йөрәкле Төхфәтуллиннар гаиләсен. Төхфәтуллиннар гаиләсе җырга-моңга бай булулары белән генә аерылып тора. Илдар абый белән Флюра апа олы сәхнә тотарлык җырчылар булдылар. Ирекнең дә һәр чыгышын авылдашлары яратып көтеп алды. Алдынгы механизатор буларак, газета битләрендә еш телгә алынган сәхнә ветераны Илдар абыйны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим ит, Илдар абый! Илдар абый, рәхим итегез! Сәхнәбез түрендә Илдар Төхвәтуллин, баянда Рәдис Харисов. Яшь наратлар киен җырлар үтте, Имеш тынды. чишмәдән башлана. Кечкенә инеш тә, Идел дә, кешенең чишмәсе юл башы, нәселе башланган урында. Нәселнең тамыры авылда. Ул тамыр беркайчан кипмәсен. Бабайлар эз салган сукмакка беркайчан чүп үлән үсмәсен. Рәхәтлек эзләмә чит җирдән, читтәге рәхәтлек ул нәрсә? Кешенең бәхете хезмәттә, рәхәте тик туган нигездә. Авылымның киләчәге өметле. Белмим, туган җиргә мәхәббәттерме, әллә әти-әни тәрбиясеме, соңгы елларда яшьләр авылга тартыла. Ә нигә тартылмаска? Һәркемнең йортында газ яна, су кергән, чыккан, урам саен кибет, капка төбе саен машина. Озакламас 229 йортлы Наласабыз тагын да зураер дип көтелә. Киләсе елда авылыбызның 500 еллыгына багышлап, Югары очта Наласаның 500 еллыгы дигән урамга нигез салыначак. Сәхнәгә нигез хуҗалары булачак авылдашларыбызны чакырыйк әле. Әйдәгез, яңа нигез хуҗалары! Һәм инде авылыбызның имам хатибы Габдрәшит хаҗи сезгә үзенең хәер фатихасын бирсә иде. Рәхим итегез, Габдрәшит хаҗи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Җәмәгать, менә миңа шушындый бурыч йөкләнде, ләкин моның нигезен аңлатасым килә. Миңа әйттеләр, менә аларга нигез салган, яңа йорт төзергә ниятләүчеләргә Аятел Көрси шамаилләре бирерсең әле, нигезләренә игелек теләп, дип. Җәмәгать, күңелеңдә Аллаһы Тәгаләгә ихлас мәхәббәт булмаса, өеңне моны хәтле Аятел Көрси белән капласаң да, аннан бер файда булмас. Иң элек күңел турында Аллаһы Тәгалә кирәк. Аятел Көрси иң элек әйт. Аны укый белергә кирәк, тәһарәтләнеп, намус белән, чиста күңел белән, чиста тән белән укый белергә кирәк. Аятел Көрси элеп кенә бер нәрсәдән дә котылып. Күңел турында Аллаһы Тәгалә торырга кирәк. Тәүлеккә бер тапкыр калган намазың өчен борчылсаң, иманың төзек була. Бер тапкыр калган намазың, биш тапкыр намазың берсе кала икән, шуның өчен бер сулык яши икән, кайчан үтәрмен бу намазымны дип, иман нык була. Менә мин кадәр ашларына җыелып, башка авылларда да чакыргалыйлар. Җәмәгать, барыгыз да мөселманмы дим. Менә монда да сорау бирәсем килә. Барыгыз да мөселманмы? Шундый сорау бирәсең. Кул күтәрмим, болар гына. Ие диде. Мәгълүмат буенча Татарстандагы татарлар санында мөселманнар 2%. Җәлил хәзрәт әйтте, казыебыз. Мин үзебезнең авылны исәпләп чыгардым, безнең авылда 3% икән. Чөнки без уку буенча хәйран әһәмият бирәбез. Менә узган ел, Аллага шөкер, 25 балалар, кызлар укыдылар. Ир-затларның берәү дә юк. Менә Аятел Көрси белән генә булмый икән. 2% татар, татарлар арасында 2% мөселман. Әзме бу, күпме? 100 кешегә 2 кеше. Мин мөселман дип куймар. Бер нигә бардым да мәҗлестә мөселман мөселман җәмәгать ди. Ирләр генә 12 ир бар. Мөселман. Ярар, әйтәм, менә хәзер мөселманлыгны сынап карыйм әле. Коръәндә иң күп укыла торган Әлхәм кул хуалларын әйтәм, әй, рәттә берәрсе генә укып чыгыгыз. Берсе дә укый белмәде. Әйтәм, мөселман дип кенә мөселман булып булмый. Бал, бал, бал дип кенә буясың да авыздан бал тәме килми. Нәкъ шуның шикелле мин мөселман дип кенә мөселманның вазифасын үтәмәсәк, мөселман булып булмый. Менә бер сыйныф укый, укыса инде Миңнегөл мөгаллимәбез үзебезнең мәчеттә укып чыкты. Башта мин укыта башладым, аннан соң Арчадан бер мөгаллимә килеп укытты. Ул елында мин шулай әзерләдек. Менә хәзер шунда Миңнегөл үзе шунда үзләштереп, хәзер дүрт кыш инде балалар укыта. укытты. Мин үзем бер сыйныф укыттым. Менә тагын бер үзебездә укып чыккан Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган ханым абыстай инде. Фәридә. Фәридә үзе тагы бер сыйныф белән шөгыльләнде. Менә шулай итеп, менә без Алла бирсә. Белдерү язган идем. Бер атна бар инде. Минем номерга шалтырагыз, кемнәр укырга тели, өлкәннәр дә килсен, балалар да килсен, ирләр дә, барыгыз да килсен, укытабыз. Бер шалтырату юк әле. Менә мал турында сөйләштек, сөйләштек, сөйләштек димә бүген. Яшәү турында. Дин турында бер сүз дә юк бит әле җәмәгать. Ашарга бар, эчәргә бар, киемнәр, рухи байлык юк бездә. Балаларыбызны укытырга җибәрмәсәң, ничек ничек алдагы көннәребезне нәрсә өмет итәбез? Менә бу җегетләргә дә шулай ук Аллаһ Тәгалә иманнарын ныгытып, алдагы көннәрендә бөтен мөмкинлекләр бар укырга. Менә аларга шулай тиештер инде, акчасыз яшәп булмый торган заман бит, электә шулай булган. Мәш, әнидә мәктәпләрдә бер укытучы бер түгәрәк оештыра. Балалар аяклыгында 150 сумга, 200 сумга хезмәт хакы алып киләсез. Шулай тиеш инде ул, нишләп бушка эшләсен. Мин 10 елдан бирле укытам, инде бер кемнән бер тиен сорамыйм, Аллага шөкер. Бушка укытабыз бит. Нинди җылы мәчет, менә инвесторыбызга Алла рәхмәте булсын. Мәчетне җылытырга бик күп узган елда шулай иттерде, быел да җылытып, шундый җылы мәчет, шундый якты мәчет. Җыештырдык, менә буядык, агартып. Менә Аллага шөкер, шул 2% та керә торгандыр инде. Менә Рабил рәис улы бик зур өлеш кертте мәчетне агартырга, буятырга. Бөтен мәчетне, ике катлы мәчетне шулай итеп эшләп чыгарырга мөмкинлек бирде. Менә тагын бер бик минем инде ярдәмчем дип әйтимме, киңәшчем Исрафил Рәхмәтулла улы. Һәр нәрсәне аның белән сөйләшәбез дә, шулай итеп эшлибез. Менә Сыйбаны эшләргә Исрафил әйдә, Җыелган акча бар. Алайның бәясе күтәрелер, алып куйыйк әле быелга, киләсе елга эшләрбез. Исрафил алып кайткан бит, җитә тегене әҗәткә чыккан биреп торучы булган да әҗәтне не бар инде. Беләләр. Ләкин әҗәткә булса алып кайттым инде. Ярар, әйтәм мин көннәрдән кайткач, инвалидлар санаториеннән халыкка мөрәҗәгать итеп, мәтәм, халык мәтәм бирәсе килгәннәр бирер. Менә Аллага шөкер, әҗәтләребезне түләдек. Ләкин 200 хуҗалыклы авылдан 40 кына хуҗалык ярдәм итте әле. Башкаларына кирәк түгел, мәчет тә кирәк түгел, имам да кирәк түгел. Үлгәч кенә кирәк. Әлеге заманда түгел. Үлгәч чакыралар, киләләр, киләләр, зинһар. Аллаһы Тәгалә әйткән, миннән гафил булганнарга берсенә дә догалар кабул булмас дигән. Аллаһы Тәгаләне чикләшеп яшәгәннәр. Мин инде шул аятны беләм бит, Аллаһы Тәгалә әйткән. Тукта инде туганнары үпкәләп яшәмәсен дип, алып сайланганчы бер кешемгә дә кул сорап, әйбер сорап йөргән кеше түгел мин. Барысын да үзем булдырган кеше. Менә имамны сайлагач, сәдака санаучыга әйләндем дә куйдым бит. Тегеңә дә барам кулымны сузып, монда да барам кулымны сузып. Аллаһ шөкер, тыңлый, менә беренчесе Рафил булды инде. Аннары менә Химала ясаганда Шакир абый улы Ринат булды. Ул аңа һаман барам инде мин. Кечкенә газ жаллатырга да шуның янына барам, зинһар жаллат, мәчетебез суык дип. Менә өченчесе инде тагын байтак сүзгә алынды. Минем сеңлемнең кияве дә инде Илдар малайлары белән, уллары белән менә Динар улы мөнбәр ясап бирделәр. Байтак суммага төшеп. Алла рәхмәте булсын. Менә бу җегетләргә дә инде Сезгә Аллаһ Тәгалә алдагы көнегездә җыртларыгызны төзеп, гаиләләр корып, балалар үстереп, җыртларыгызның игелеген күреп яшәргә насыйп булса иде, теләктә калып калам. Тагын әйтәсе булган, мин моның халык алдында минем сөйләгәнем юк. Мәчеттә җомга намазына 5-6 кеше килә инде. Менә карчыгым абыстай кайта да, бабай, синең авылда яратмаган кешеләр дә күп икән әле, ди. Мин әйтәм, табигый хәл инде, исемнәрен әйтмәм, әйтәм, кирәк түгел кемнәр икәне. Табигый хәл, мәйтәм, пәйгамбәребезне көн саен үтерергә йөргәннәр, яратмыйча дингә үндәгән өчен мин әйтәм, үтерергә килгән кеше юк. Яратмыйлар имамны. Дингә инде алай кермә, болай кермә, эчмә, сугышма, урлама, тегеләмә, болайма дип әйтеп тора бит имам. Таләп итә. Менә мин кешегә тормыш башкалыгыннан, пычрактан, кулымны сузам, чык туры юлга, Аллаһ Тәгалә кушкан юлга чык, шуннан яшә дип, кулымны сузарга тырышам, 10 елдан бирле. Бик аз кына кеше миңа кулын бирә. Менә шулар гына мине якын күрә. Әнә шул 25 кеше килгән. Нихәтле түшәсәгез дә, моннан менә үзегез өйрәнеп егетләр, Алла рәхмәте белән, без Аллаһ Тәгалә күп зикерләр. Булачак нигез хуҗаларына без дә барыбыз исеменнән сезгә уңышлар телибез һәм терләкләнеп китү өчен кулдан килгән кадәр ярдәм итәргә тырышырбыз. Инде бу изге эшебезне башлыйбыз да. Яңа өегезнең түренә элү өчен шамаилләр бүләк итәбез. Ә менә инде монысы, урамыгыз тыныч, имин булсын өчен, борынгыдан килгән йола буенча, нигезгә иң беренче аяк бастыру өчен песи баласы. Кабул итеп алыгыз. Тагын да саубуллашу сүзе бар бит әле. Хөрмәтле иптәшләр, менә минем сүзләремнән колак калып, әле барыгыз да Аллаһ Тәгалә тәүбә капкаларын япмаган, һәрвакыт тәүбә капкаларым ачык булыр дигән. Булган узганнарына тәүбә итеп, Аллаһ Тәгаләдән сорап, мин туры юлга чыгарсаң иде дә мине үзенең кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып яшәргә миңа насыйп итсәң иде, Аллаһ Тәгалә гафу итәрсен. Моңа хәтле кылган гөнаһларыгызны гафу итәрмен дигән Аллаһ Тәгалә туры юлга басырга кушкан. Аллаһ Тәгалә һәркайсыбызга иманнарыбызны ныгытып, шайтан кыткыларына бирелмичә, таза тынычлык белән борчу мәшәкатьсез бер-беребезгә ярдәмләшеп яшәүләребезне һәрвакыт насыйп кылсын. Я Раббым, Я Раббым. Бик зур рәхмәт сезгә, Габдрәшит хаҗи. Туган җирне көчлерәк ярату өчен үз ягыңның тарихын, гореф-гадәтләрен, халкын, күренекле шәхесләрен белергә кирәк. Ә бездә кешеләр, әйткәнебезчә, эшчән, һөнәрле, сабыр, киң күңелле. Без бүген менә шул данлы үткәнебезгә күз салу, безгә бик тә кадерле булган кешеләребезне барлау, аларның тырыш хезмәтенә тагын бер кат рәхмәт әйтү өчен җыелдык. Әгәр кемнәрнеңдер исемнәре әйтелми калган икән, зинһар, үпкәләмәгез. Бүгенге төзек, матур тормышыбыз өчен һәр авылдашыбызның маңгай тире тамган, көче кергән. Зал тутырып килүегез, кичәдә катнашуыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт. Шулай ук, бәйрәмне оештыруда башлап йөргән Рафил Рәис улы Исмәгыйлевкә, Исрафил Рәхмәтулла улы Насыйбуллинга, Бүгенге кичәнең сценариясен төзүче, ветеран укытучы, халык мәгарифе отличнигы Галиуллина Нурсия Хәсән кызына. Кичәне әзерләүдә ярдәм иткән өчен Нәҗметдинов Зөфәр Госман улына. Җәләлетдинов Тәлгать Таһир улына. Мәктәп коллективына. Кайткан кунакларга һәм спонсорларга ихлас күңелдән рәхмәтебезне җиткерәбез. Әле алда авылыбызның 500 еллыгына багышланган чаралар дәвам итә. Күрешеп, аралашып торыйк. Бүген без күтәренке кәеф белән хушлашабыз. Мондый егетләр булганда авылыбыз бетми. Аның киләчәге ышанычлы кулларда. Болай булгач, яшибез, яшьнибез әле! Шул моңлы җырларымда. Төнбоеклы тирән күлдә тезелеп йөзә аккошлар. Төнбоеклы тирән күлдә тезелеп йөзә аккошлар. Үсеп Яши җирләр.